Maskalarını cemaat giyu super muhim hem mecbur. Nerse için çünkü biz şu aralarda Rospотребнадзордан endi штрафlar төлеп boş çıkmak istiyoruz. Nerse için olar koyan bile bir sırasınız. Çünkü hazır Tatar Inform'dan turu transляция uyuşturulacak. То есть bizning YouTube'da da var. Программа internet'te ulaşacak. Eğer de какая-то kızık olsa gelecekte siz onu kullana alasınız. Bir eken. O bilmezsen. Min endi boshlab jiberuvdim. Biz birinchi topqir sizning bilan ko'rishamiz pandemiyadan so'ng shunday ko'mak sostavda. Men o'ylayman olqishlarga keldi. Baribız da isen, Allohga shukr. Kimlardir endi kechirgandir deb o'ylayman. O'zi aşa bizda o'zgan yilni haligi virusni o'zi biz aşa o'zdirdik. Olay yoshlar arasından по-моему, все остались на плаву, deb aytib üstlab qo'yasim keladi. Bizning Butun dunyo tatar ishlari forumining shurasi birida bir 30 kishi sovetdan 30 kishi aktiv ham liderlar, yangi yuzlar ko'ram bek ko'p pensiyalar mana bu naralishina biz endi bu yil federal okruglarni bek ko'pgina yuridik. Екатеринбургда bo'ldik. Екатеринбургdan bunda bormi Renat? Renat bunda. Astraxanda bo'ldik. Astraxanlar bormi bunda? Shep. Tamam qo'yda bo'ldik. Sibirda bo'ldik. Novosibirsk bundami? Tamam KVN bo'yicha ketdikmi salom. Moskva yoqlarında biz ustav bo'yicha 2 yilga bir topqir jiyib turgan deyish. Bu endi shulay o'zimizning tilda aytganda sverka часов bir-birimizni borlab olu ham bu yilda biz onday saylovlar o'zdirib turmaymiz. Bu ilishinde ayrat aytira qo'shgan edi. Ikkinchi yilga to'liq sostavda butun dunyo tatar ishlari forumi jiyilashaq. Ул endi odatdagicha 1000 delegat. Yoshlar forumida kimning qatnashgani bor bunda zalda? 50% auditoriyadan 50 kishi demak yangi yuzlar. Bizning kengaytirilgan o'tirish deb ataladi. Kengaytirilgan o'tirish qina yasov qiziq tugul. Ham har vaqt biz o'qituv
белем программасын оештырырга тырышабыз. Чөнки Казанга инде килү ул әлбәттә күңелле. Менә безнең программа буенча төзелгән спикерлар чакырылган. Ул кичә мин бик көчле генә итеп төркемгә дә язган идем. Уникаль контент, һәр инде шулай дип сөйләшергә өйрәндек. Максималь рәвештә мин уйлыйм, 2 көн белем алу өчен уздырсак яхшы булыр иде. Таралмыйча, Бауман урамына китмичә, всего лишь 2 көн без сезгә белем бирәбез. Шуңа күрә форумны башлап җибәрик. Мин инде микрофонны тапшырам Айрат белән Руслан Айсинга. Айрат Фәйзрахманов тарихчы. Хәзер Мәдәният министрлыгында эшли. Күбегез бәлки элемтәгә дә керәдер проектлар буенча, грантлар буенча Айрат белән. Руслан Айсин Бөтен дөнья көрәшләре форумының 3-нче рәисе иде. Мин 5-нче рәис. Шулай ук тарихчы дип тә әйтим инде Айратны, Русланны. Сәясәтче. Һәм без лекцияның исеме Блиц лекция татарлар тарихы турында 100 сорау. Менә еш кына сездә бәлки күрәсездер, анда татарлар дигәч, анда кемнеңдер монголлармы, кемнеңдер болгарлармы, кемнеңдер типтәрләр күп кенә башыгызда сораулар туа. Каян чыкканбыз без ахыргы чиктә? Кайсы яклардан? Шундый популяр сорауларга популяр җаваплар форматында чиктер интерактив белән бергә әлеге 40 минутны уздырсак яхшы булыр. Сәлем дуслар. Сез безгә сораулар әзерләдегез дип уйлыйбыз. Ул сорау ул сездән булырга тиешле нәрсәдер. Biraz вогнелеше булырга тиешле керешелеше. Но татар тарихы турында сез хәбәрдардыр, барыбер. Нәрсәдә булса беләсездер инде хәзер. Мәктәпләрдә нидә булса укыталар барыбер. Телевизордан, интернеттан күрәсездер анарсын. Татарның матбугатын карыйсыздар барыбер. Кызыксыну дигән әйбер сездә бардыр. Шуннан да татар тарихы бу бик катлаулы әйбер. Чөнки татарның тарихы тирән тел, бик бай, бик тармаклы, ягъни безнең буыннар, безнең тамырлар Алтайга, Монголияга, безнең тамырлар Румыниягә, Европага терәлә, әлбәттә Урта Азиягә. Шуңа күрә безнең тарихыбыз һәм безнең мирасыбыз гаять зур. Шуңа күрә булай гына 5 лекция эчендә аны сөйләү мөмкин түгел. Мин мәсәлән татар эшләре көннәрендә сөйләгәнем бар, но анда башка безнең аксакаллар сөйләгәннәре бар, но барыбер бөтен тарихны кучаклап булмый, чөнки шуннан да ул бик катлаулы нәрсә. Но шунда да тарихның үзенең эчке кагыйдәләре, ягъни эчке кануннары, внутренние законы, эчке механизмнары бар һәм төп темалар бар, төп нокталары бар. Менә шул төп нокталары турында без сезнең белән бүген сөйләшергә, бәлки бәхәсләшергә дә тиештер. Чөнки һәрбер тарихның, һәрбер халыкның, һәрбер илнең, дәүләтнең, цивилизациянең үзенең периодлары бар, вакытлары бар, периодизация дип әйтәм. Анда урта гасыр вакыты, борынгы чор, яңа вакыт, аннан ренессанс һәм башка, һәм бүгенге көн мәсәлән. Аннан сәяси тарих дигән әйбер бар, политическая история, этник тарих, этническая история татар. Ягъни татарлар ничек килеп чыккан, сәяси тарих инде ул дәүләтчелек белән бәйле, цивилизация белән бәйле. Шуңа күрә менә бу әйберләрне без сезнең белән бераз уртага салып, ничектер ачыкларга тиешбез. Һәм минем дә кереш сүзем менә без теге атнада гына Бөек Болгар маршруты дигән проектны эшләдек. 2 көн эчендә
берничә Болгар шәһәрчеген уздык. 15ләп объект дип язган идек, чынлап дигәндә ул күбрәк булды, 20дән артык. Һәм бу җирләр буенча йөргәндә без йөрдек Татарстан һәм Ульян өлкәсе буенча. Үзем өчен дә ачылыш булды. Күпме Болгар, әле бу безнең татар милләтенең бер тарих катламы гына, күпме Болгар шәһәрчеге безнең Идел һәм Камы, Чулман елгалары буйлап урнашкан. Һәм инде киләсе елга сез беләсез, болгарларның ислам кабул итүгә 1100 ел тула. Һәм шул уңайдан әле менә бу 1100 мин дип әйттем. 1100 гафу итегез. Һәм инде менә бу шәһәрлекләр буенча йөргәндә, шәһәрчекләр түгел, шәһәрлекләр буенча йөргәндә ачыклыйсың инде менә хәзер галимнәр ачыклый гына менә бу элек шәһәрнең яшәеше 11 гасырга терәлә иде яки 12 гасырга. Әмма хәзер археологлар ачыклый, бу хәтта 10-нчы, хәтта 9-нчы гасыр тарих катламы белән дә бәйле. Һәм элек Болгар иленең, Болгар халкы яшәгән җирләрне чиклиләр иде менә Ульян һәм Самар өлкәсе белән бүгенге әлбәттә Татарстан инде. Хәзерге вакытта менә Фаяз абый Хуҗин безнең бөек археологыбыз, шулай дип әйтсәң ялгышмармын. Хәзер ачыклыларны хәтта Сарытау, бүгенге Волгоград өлкәсе һәм хәтта Астрхан яклары да ул Болгар тарихы белән бәйле урыннар дип әйтеп була һәм борынгы катламыбыз да шул яклар белән бәйле дип әйтеп була. Шуңа борынгы катламыбыз Болгар катламы. Инде татар катламы дип әйтсәм дә Алтын Урда тарихы катламы әлбәттә ул күпкә зуррак, күпкә биегрәк дип әйтимме. Шуңа күрә biz bu tarixlarını bilip, şunda aktual proyektlar aşa bir-birimizga yetkirgə tiyişimizdir. Менә шундый кырыш сүзләрбез. Да, ну и шулай әйтергә кирәк, татарның тарихында берничә дәүләт булган. Менә аерат әйтеп киткән Болгар дәүләте ул Көнчыгыш Авропаның иң көчле, иң зур дәүләтләренең берсе иде. Даже иң зурсы иде, иң иресе иде. Аннан соң Алтын Урда әлбәттә. Аннан соң Төрки каганаты, ике да бар. Көньяк, Төньяк каганат. Аннан соң Алтайга якын анда тагын татар дәүләтләре булган. Джурджейн дәүләтләре, анда да татарлар катнашкан. Һәм инде татар иле дә булган. Аларны Чингисхан бәреп кергәч, аларның дәүләтләренә, аларны Бухара ягына куган. Шуңа күрә анда да, мәсәлән, үзбәк халкының этногенезында татар элементы бик көчле. Ул вакытта үзбәк дигән төшенчә юк иде, татар бар иде. Татар бар иде. Шуңа күрә татарның изе, әйтүемчә, инде бөтен менә бу зур ареалда чагылыш таба. Былтыргы елның ачылышы инде ул афган татарлары сыравы һәм алар миллионга якын дигән фараз та бар. Бу белмим ничектер нидер бер бәрәкәтле нәрсә килеп чыкты. Безне азайтырга һаман өметләнәләр. Безнең саныбыз кими диләр. Монда афган якларында алды да килеп чыкты 1 миллион. Үз-үзеннән татар дип атаучы халык. Бу да бер кичкенә. Аларның әйшеннән дә уйланмай бер түгел, әлбәттә, ул конструкт түгел, чөнки аларның үз аңларында, тарихи үз аңларында без татар дигән әйбер бар иде. Аннан соң Чингисхан вакытында калган менә бу өлеш, мин әйткән өлеш. Аннан соң Кыпчаклар, әлбәттә, чөнки Кимаклар, Кипчаклар алар шулай ук татарның составына кергән этник элемент. Аннан соң Алтын Урда вакытында да калган татар Әскәрләре татар элитасы, чөнки татар электән булган ул сыйфат тамгасы, то есть знак качества татарлар, димәк ул знатный катлам, я сугышчы булган, я идарәче, управленец хәзер диләр да. Вот сүзе яхшы түгел, но һәр хәлдә
кеше кайсысы идарә итә ала һәм кайсысы тарих белән бәхәстә, әңгәмәдә, то есть тот, кто взаимодействует с политическим пластом. Ну, хәзер бәлки сорауларга күчик. Мисакция дип сөйләстек. Давайгыз. Сездән бер сорау. Әйе. Давай. Dünyada Tatar yaşayıp все-таки точно цифрlar kim bulsa bileme. Biz indi statistikаны da gördük, Википедияда yazalak türlü yaklardan siz niçe koyuyorsunuz. Küp mü все-таки bizdeki halk milyon var. Тарихи яктан җавап бирәмсез. Ну, әлбәттә, сез беләсез, шундай әйтем бар. Өч ялган бар. Кече ялган, зур ялган һәм дәүләт статистикасы. Шуңа күрә дәүләт статистикасына таянсаң, әлбәттә, ул саннар дөрес түгел. Безнең фаразлар буенча татарлар 10 миллионнан артык бар, однозначно. Чөнки язылу вакытында, ну, кемдер урыс дип языла. Анда бит хәйләкәрчә язылган, мәсәлән, теге язу кәгазендә, да, бланкасында, мәсәлән, әйтәләр. Туган телегез нинди? Ну, кеше әйтә, ну, рус теле, мин татар телен белмим. А язганда милләтне әйтәләр. Анда чираклар бар иде, были такие случаи. Ну, вы же татарский не знаете, значит, вы русский. А, ну, русский дигән кеше яза. Андыйлар да бар кызганычка каршы. Аннарсың әтисе татар, мәсәлән, әнисе урыс булган кешеләр, андыйлар да бар. Бу бар. Аннарсың менә Ират әйтеп киткән Афганистан, мәсәлән, кадәр менә безнең дустыбыз Үзбәкстаннан. Анда да татарлар бик күп, аларны да яздыралар кызганычка каршы. Казакстанда да андый чираклар бар. Анда бөтен Ногай халкы бөтен составы белән кече җүс буларак казак этносына кергән бит. Шулай татарлар да кергән. Шуңа күрә миңа калса 2 миллион. Мин айратның бәлки башка саннары. Юк, тарихи яктан инде аны уйласаң, 20 гасыр башында инде татар проектының масштабы зуррак булган һәм мөмкинлекләр, потенциал менә бу проект дип әйтимме, күбрәк булган һәм менә сез беләсездер, мәсәлән, Хакас халкы хәтта үзен шулай татар ди, Алтайда шулай татар диләр, күп кенә башка җирләрне менә шулай санап китсәң, Ногайларның да татар, казаклар аларны татарлар диюе дә бар. Шуңа күрә татар сүзе астында күп кенә халыкларны да атап була. Татар бер яктан ул бүгенге сәяси милләт дип әйтеп була, икенче яктан ул тарихи яктан суперэтноста дип әйтеп була. Гумилевның шундай сүзе бар. Һәм бу суперэтносның потенциалы 100 ел элек менә бу атаманың таралу мөмкинлеге күбрәк иде. Кызганычка каршы менә 100 ел элек барлыкка килгән кече дәүләтчелегебез, автономия республикасы, ул исемнең таралуын бик нык шикләде. Шуңа да карамастан дәүләтчелегебез безгә күп нәрсә бирде дип әйтеп була. Тагын сораулар идегез? Ну, менә без мәсәлән пока сорауларны әзерләгез, без менә күренекле галимебез белән Дамир Исхаков белән бер айлык Алтайда булып кайттык. Алтайлар белән татарча сөйләштек. Бер аерып булмый. Ну, әлбәттә, аларда гарәп сүзләре юк, һәм алынмалар инде, да, заимствование. Һәм фарсы сүзләре юк. Калганы нәкъ татарча сөйләшәбез, алар әйтәләр. Сез Алтайлар? Без әйтәбез. Как телебездә ничек ушаш. Без бит кайчан чыкканбыз аннан. 1000 ел элек барыбыз телебез шулай калган. А без менә карагыз. 1-2 буын ичендә телебезне югалтырга мөмкинбез. Ул вообще андай бер булырга тиеш түгел, чөнки 1000 ел ичендә ни генә булмады, нинди генә геноцид булмады, телебезне югалтмады. Шуңа күрә бездә безнең өчен бу бурыч, телебезне, мирасыбызны саклап калу, чөнки ул рухи мирасыбыз гына түгел. Тел ул сәяси коммуникация, сәяси тел, сәяси инструмент. Это инструмент политического взаимодействия. Шуңа күрә телгә зур игътибар бирелә. Менә әйтәләр,
без бит ничек, мәсәлән, без төрки халык, да, төрки телле халык. Туркоязычный, мәсәлән. Кайбер кешеләр бар, мәсәлән, безнең арабызда да. Ну, ничек инде без, мәсәлән, фин-угырлар диләр. Чөнки без монда яшибез, монда фин-угырлар яшәде имеш, без аларны да ниттек, кысыркладык, аннан соң аларны үз составыбызга керттек. Ул дөрес түгел. Кичкенә элементы бар аның. Ни өчен дөньяда тел буенча зур этносларны һәм төркемнәрне бүләләр? Чөнки без, мәсәлән, можем әйткәндә происходить от разных төрле тамырдан, да? Әнибез, мәсәлән, бер булырга мөмкин, әтибез төрле булырга мөмкин. Ну, шул вакытта безне нәрсә берләштерә? Тарихи аң, политическое самосознание һәм тел. Чөнки тел бөтен әйберне чолгап ала. Телдән тыш сез бер нәрсә аңлай алмыйсыз. Вне языка вы ничего не сможете понять. Телдән тыш сез бу чын барлыкны аңлай алмыйсыз. Шуңа күрә тел ул сөйләшү механизмы гына түгел. Чөнки без сезнең белән смайликлар аша да сөйләшә алабыз. Тел ул күз аңлау, это принцип мировоззрения. Шуңа әйтәләр, мәсәлән, татарда кайбер сүзләр бар, кайсылары урыс телендә юк, мәсәлән, маң сүзе, анда менә гарәпләрдә айрым сүзләр, төшенчәләр бар, кайсылары бер халыкта да юк. Кытайларда, мәсәлән, айрым сүзләр бар, төшенчәләр, кайсылары бер кемдә дә юк. Чөнки ул Кытай халкының күз аңлавы, логос дип атала. Калим, Калимулла, шуңа күрә әйтәләр, Аллаһ сүзе. Һәрбер тел Аллаһ Тәгалә тарафыннан индерелгән. Аны бер кемдә утырып менә шулай эсперанто теле кебек, идат теле кебек уйлап чыгара алмый. Чөнки карагыз, ну эсперанто теле бар ди. Аның халкы бармы? Есть у него носители ул телнең? Юк, димәк ул мәйет тел, мертвый тел. Мертвый тел. Чөнки булай гына мин тел уйлап чыгарам да, халкы табылыр. Табылмас. Табылмас. Шуңа күрә менә бу татар теле, ул татар гына, татар өчен генә кирәк. Шул вакытта без зур цивилизацияле халык буларак, зур дәүләтләр, тоткан империялар, тоткан дәүләт буларак, әлбәттә, безнең сәяси, рухи һәм тарихи мирасыбыз, йогынтыбыз ул бик киң, очень широкий. Шуңа күрә Чингис ханны Чингис, ягъни диңгез кебек зур иде, һәм татар да ул диңгез кебек. Диңгез кебек аның ниләре дә, ярлары да юк, нет берегов. Шуңа күрә без, мәсәлән, Франциядә яши алабыз, Япониядә да татарлар бар, Австралиядә да бар. Хәзер әлбәттә ул нормально тоела, элек бит ул без сәяси дисперс этнос буларак нация, андый халык берничә алар дөньяда. Әлбәттә, ул яһүдләр, бәлки әрмәннәр, аннары соң Америка ачылгач, әлбәттә, англосакслар һәм татарлар. Ауразиядә без иң көчле, чөнки без сәяси милләт, менә Айрат әйтеп киткәнчә, һәм без дисперслы милләт. Без төрле җирләрдә яшибез һәм кая гына яшамыйк та, без үзебезнең тормышыбызны кили алабыз, оештыра алабыз. Шуңа күрә татар, мәсәлән, әйтәләр, ну, татар гел Сабантуй белән алды. Чөнки Сабантуй ул күңел ачу институты түгел, ул кырылтай. Элек Сабантуй кырылтай булган. Ягъни татар җыелган, бераз киңәшләшкән, ниндидер эшләрне хәл иткәннәр, аннан соң бер 3 сәгать күңел ачканнар. Хәзер кызганычка каршы ул күңел ачу процессына әверелде. Но элек ул институт управления, борынгы грекларда кебек агора, вечи кебек, шундый булган. Шуңа күрә кая гына татар яшәмәсен, Сабантуй оештыра, чөнки үзенең язмышын үзе хәл итәргә тели ул. Менә бу Сабантуй аша бездә калган, сеңгән, шуңа күрә Сабантуйның асылын, менә шул асылын безгә яңадан тыргызырга кирәк. Нәтиҗәләр ясау инде анда булырга тиеш. Рифат Каюмов, Татар-информ. Мин менә төрле регионнарга йөрим, татарлар белән аралашам. Кичә генә Башкортстанда булып кайттым, Туймазы районында. Туймазы өчен татар районы иде. Менә үзебездә шул өлкән буын бик матур сөйләшә татарча. Җыр теле инде шул хәлгә искиткеч матур, аңа без карап, сокланып торабыз.
урта буына безнең яшьтәгеләр, алар уже авырданрак сөйләшә. Телне җөмләләрен рус телләре бик рус сүзләре бик кыстыралар. Авырданрак фикер йөртәләр. Ә менә уже аскарак чыгып китсәк, мәктәп балалары, бакча балалары, алар бер җөмләдә төзеп әйтә алмый татарча. Алар сорау бирсәң, сорауга әй юк дип җавап бирә ала, ә инде җөмлә төзеп сөйләшә алмый. Менә телнең әһәмияте турында әйттегез бит сез. Үзебездә шул, Башкортстанда, Татарстанда, Пензада шул, бөтен җирдә шул. Менә монда бит төрле өлкәләрдән килгән татарлар. Бәлки сез миңа каршы әйтерсез, алай түгел дип, бездә икенче төрле. Бетмәс менә без телнең әһәмиятен әйттек бит, сез әйттегез телнең әһәмияте турында милләт өчен. Менә болай барса 30-40 елдан татар милләте бетмәсме? Менә нишәгә кирәк безгә хәзер? Без тарих буенча инде сораулар күбрәк карарга тиеш. Тарихи күзлектән, тарихи күзлектән, тарихчыл дәверләр белән, эпохалар белән уйлый. Чөнки һәм 30-40 ел ул эпоха ягыннан, дәвер ягыннан ул бик бер буын. Әлбәттә, берничә сценарий бар инде, позитив сценарий, шундый негатив сценарий һәм инерцион белән ничек барабыз, шулай барабыз инде. Ну, минем үземнең шәхсән каравымча, хәтта ниндер негатив сценарий буенча барсак та, дәүләтчелеге безнең әһәмияте төшә барыр анда, белмим. Тел укытылмас яки гомумән туган телдә милли мәгариф булмаса, 30-40 елдан соң әле белмим анда Кырым татарлары калган кебек, йөзнең анда ныгайлар калган кебек, 100 мең шундый патриот калыр дигән фикердә мин үзем. Негатив сценарий турында сүз алып барсак, инерцион бүгенге сценарий турында сүз алып барсак, инде һәрхәлдә тел укытыла, тел символик рәвештә безнең тормышыбызда бар ул, Татарстанда анда татар оешмалары актив булган җирдә, һәм әле бар безнең 90-нчы елларда тәрбияләнгән буын, 30-40 елдан соң 90-нчы елларда тәрбияләгән буын әле яшәп килер дип өметләнәм. Һәм әлбәттә ул буын әле татар телендә сөйләшер. Һәм сан ягыннан тел белүчеләр саны кимер, әмма зур итеп киммәс. Бу инерцион сценарий. Позитив сценарийда әлбәттә ул безнең хәзерге вакытта ничектер милли мәгарифкә йөз тута башладылар, милли мәгариф торгызылса, безнең медиа актив үссә, медиа продукт көчле булса, кино булса, белмим анда безнең көчле телевидение, берничә канал булса, Кырым татарларының АТР телевидениесе рәвешендә каналлар булса, анимация көчле булса, балалар өчен мультфильмнар, Шаян ТВ анда белмим күпкә кызыграк продукт һәм башка халыкларга да кызыклы продукт бирсә, ул вакытта инде безнең позитив сценарий була һәм саны әллә ни кимемәс. Менә шундый фаразлар дип әйтеп була, бу минем шәхси фикерем. Ну, әгәр дә сәяси тарихи яктан карасак, 70-нче елларда бу дәвернең, наш эпохи, 70-нче елларда яһүдләрнең дәүләтчелеге тармар ителде, юк ителде. Иудейское царство было уничтожено. Телләре бетте. 100 ел эчендә телләре бетте. Әлбәттә, ниндер суржик телендә, менә идиш, анда латиндо, испандо һәм башка Европа телләре нигезендә бераз суржиклар калды безнеңчә кебек. Шул вакытта 1947 елда Израиль дәүләте торгызылгач, аларның иврит телен белүчеләр саны хәзерге вакытта 70%-ка үсте. Ул вакытта 2000 ел элек 0-га иде. 0 иде. Аннан соң без беләбез менә каталоннарның, баскаларның кейслары шулай бит айрат. Шулай өйрәндек, алар белән сөйләштек. Алар да менә бу безнең оештырган чараларда катнаштылар, каталон профессорлары. Ягъни бу тенденция бар. Бер яктан карасаң, әлбәттә безгә әйтәләр, менә глобализация шарты ул бөтенесен тиңли, ул бөтенесен юк итә. Но шул вакытта менә бу мисаллар, вот эти примеры есть. Ягъни кире кайтарга мөмкинлек бар бездә. Аннан соң бит без зур милләт, биек милләт, безнең әдәбиятыбыз бар, безнең әдипләребез бар, шулай бит язучыларыбыз һәм башкаларыбыз. Шуңа күрә булай гына татар телене югалтмыйбыз. Менә
3 көн Пелевинның яңа китабы пайда булды. Transhumanism Incorporation. Мен аны укый башладым, бик кызык. Ул киләчәкне тасвирлый, киләчәкне. Бик кызык ул, мен фантастиканы яратам, утопияларны. Һәм бу киләчәкне ничек дип тасвирлый? Менә бер кеше ди. Аның башына телне дә нитәләр, загружает, йөклиләр анда. Кирәк булган образны һәм башка. Ягъни кеше конструкт буларак. Бәлки чыннан да бер 20 елдан соң телне өйрәнү процессы җиңел булачак, бәлки шулай йөклиләр дә, мәсәлән, ятасың теге матрицадагы кебек Нео, хәтерлисез бит? Ятага бөтен теге ничек сугышырга, ушу, канфу, карате һәм телләрне барысын да йөклиләр дә через загрузка. Бәлки шул да булачак, бәлки татар киборг булачактыр. Без тарихчылар шул вакытта тарих булган әйбер, бу инде фараз, бу прогнозы. Но шулай да без яңа технологияларга шулай зур игътибар бирергә тиешбез. Зур игътибар. Үзегез беләсез, хәзер бик тә менә телефонда аеруча күп нәрсә анда билингва һәм башка шундый программалар бар. Мин үзем шулай телне өйрәнәм, мәсәлән, кирәк булганда. Шуңа күрә элек авыр иде ул, әлбәттә, нидер әсбаплар, учебниклар, фәганнар. Хәзер бөтенесе бар. Ниләрен тыктың да колакчылар тыңлыйсың. Сездә сорау бармы? Әдәкс хәзер микрофон бирәмсез. Без бит инде хәзер әйтәбез. Айзат Минхаҗи, мин Төркиядән делегат буларак катнашам. Үзем каллиграфия белән шөгыльләнәм, күбез мине таныдыр дип уйлыйм. Димәк, минем нәрсә истисем килә. Без хәзер менә әйтәбез, без бөек халык, зур дәүләтләр тоткан тегесе монысы. Әмма шул ук вакытта тел мәсьәләсенә килгәндә без үзебезне башка төрки халыклардан аерабыз. Һәм хәзер әйттегез, Алтайлар белән сөйләшкәндә бер хакаслар белән, тугалар белән, Крым татарлары белән, шулай казахлар, кыргызлар, төрекләр, тагын төркмәннәр, әле күп кенә шулай төрки милләтләрне санап китеп була. Ник соң без үзебезне алардан аерым тотып, ничектер бетүгә үз өлешебезне керткән сыман булабыз. Ничектер аларга якынрак булсак, шуны кабул итсәк, бәлки бу үсешкә бер юл булыр иде. Мәсәлән, казахларда бит үсеш бара, төрекләрдә үсеш бара. Алар дәүләтләр бар, зур дәүләтләр. Ну, менә бөтен нәрсәне дәүләткә генә барыбер сылтап булмый бит. Дәүләттән башланалар чөнки. Да, монда да чыннан да рәхмәт сезгә, хак сүзләр бар. Үзебездән күп нәрсә тора. Мин бик үк теге гаиләдән бөтен нәрсә тора дигән әйберне яратмыйм, чөнки безнең чиновниклар андый җавап кайтарга ярата. Мәсәлән, аларны тәнкыйтьлисең дә, барысы да гаиләдә бит. Гаиләдә тәрбиялән яисә гаиләдә туган телеңне өйрән. Ансы да бар. Шул вакытта ни өчен дәүләт кирәк соң, ни өчен без салым түлибез? Мин дә түлим бит татар буларак. Сез дә түлисез менә Мәскәүдән. Сез дә түлисез Астраханда. Шуңа күрә сез таләп итәргә тиешсез. Үзегезнең төбәкләрегездә вы должны требовать, чөнки сез салым түлисез, это ваше право. И канун буенча, конституция буенча сезнең хукукларыгыз бар. Алар барысы да язылган. Шуңа күрә бер дә нитәргә уяласы юк. Татар кай вакыт уяла бит ул. Андый бер дә бар, чөнки без авылдан чыккан, авылның үзенең психологиясе, үзенең цивилизацион йөзе бар. Шул вакытта яһүдләрчә эшләргә кирәк. Яһүдләр дә бик кай вакыт астыртын эшләйләр, кай вакыт кычкырып йөриләр. Ягъни безнең стратегик юл чыннан да төрле булырга тиеш. Стратегик юл төрле булырга тиеш, аның төрле чөнки ысуллары бар. Тарихка яңадан кайтсак, бәлки Айрат әйтеп китәрсең, ни өчен тарих ул бик мөһим әйбер. Почему история очень важна для нас? Ни өчен? Әлбәттә, тарихи үзан ул безнең милләтнең нигезе булып тора, телдән башка әлбәттә тарихи үзан бар. Шуңа күрә тарихка зур игътибар итсәк, милли үзан үсер, милли үзан үссә, бу шундый бормалы юл булса да, тарихи үзан үссә, милли үзан үссә, әлбәттә телгә кызыксыну уяначак.
һәм менә мин тел буенча тел турында сөйли башлаган идек. Менә монда мин кайсы бер кешеләрне күрәм, кемнең татар теле ну ике форма элек юк иде диярлек. Юк, ягъни тел белеме ул шундый практик нәрсә, адаптив нәрсә. Син бүген бик начар дәрәҗәдә беләсен, иртәгә аны яхшырак дәрәҗәдә беләсен. Практикаң булмаса, аннан 2 елдасын тагын онытасың. Шулай да булырга мөмкин. Шуңа күрә һәр вакыт практика булырга тиеш. Һәм мин менә беренче форумга килгәндә 2006 елда Илшат Саитовны сайлаганда мин бер чыгышны татар телендә ясый алмадым. Гафу итегез, мин рус телендә сөйлим дип микрофон алып сүзне әйтә идем. 2008-дә. Аннарсын безнең Нариман дустыбызны искә төшерәм. Без хәтта шулай аяк басып мин рус теленә күчәндем. Аннарсы киләсе форумга татар телендә матур гына чыгыш ясады. Шуңа күрә практика һәм тарихи үзән үскән сайын безнең телебезгә дә кызыксыну уяныр дип уйлыйм. Һәм инде төрки халыклар белән бердәмлек дигәндә дә әлбәттә сәяси чикләүләр бар. Әмма чынлап дигәндә безнең төрки халыклар белән бәйле бергә ясалган оешмаларыбыз бар. Ул Россия ичендәге оешмалар хәзерге вакытта төрки оешма белән эшләп булмый инде кызганычка каршы. Шул вакытта Россия ичендәге төрки оешмаларны, шул яшьләр оешмаларын, барамда белмим, форумнар уза, форум тюркской молодежи, менә монда Казанда да узалар. Рус телендә инде әйтәм, все зависит от наполнения, кешеләрдән килә ул нәрсә. Әгәр дә анда актив кешесе булса, әйдә барышчысы булса, ул төрки оешма, төрки халыклар оешмасы, ул инде эчтәлек белән тулыланыр һәм менә бу бердәмлекне алга сөрер дип уйлыйм. Менә безнең татар яшьләре форумы да, бу минем шәхсән фикрем, ул 2004 елда барлыкка килгәндә ул шундый формаль оешма булып барлыкка килде. Һәм ул шундый формаль оешма буларак та дәвам итәргә мөмкин иде үз тормышын. 2 елга бер тапкыр җыелабыз һәм булды җитте, нәрсәдер сайладык, шунда резолюция кабул иттек, таралдык. Әмма әйдә барышчысы булганга күрә, ниндер актив булганга күрә, Казанда да, анда башка әлбәттә төбәкләрдә ниндер бәйләнешләр булганга күрә, кызыклы проектлар барлыкка килгәнгә күрә, безнең форумыбыз эчтәлек белән тулыланды һәм һәр 2 ел саен ниндер яңа проектлар барлыкка килеп, без Аллага шөкер менә әле тере оешма буларак яшәебезне дәвам итәбез. Менә 17 ел инде форумга. Кайсы бер оешмалар андый возрастны инде тере оешма буларак калмыйлар, ниндер формаль рәвештә генә. Бездән килә, зависит от того, как мы наполним содержанием нашей организации, наши мероприятия, наши фикры. Исәнмесез, мин Руслан Ахмединов, Мәскәү делегациясы. Татарцы нарсар сулям, поэтому на русском можно задам. Вот, как вы думаете, крещение татар, оно в основном произошло в эпоху Петра I или Ивана Грозного? То есть были разные волны, вот хотел бы слышать ваше мнение на этот счет. Ну, чынлап дигәндә татар, бәлки популяр сүз әйтмәрмендер, татар, йомышлы татар катламы барлыкка килә Мәскәү дәүләтендә, әле Казан ханлыгы булган чорында һәм кайсы бер йомышлы татарлар башка православ диненә күчә башлыйлар. Бу беренче инде адым дип әйтим. Аннан әлбәттә зур дулкын ул Явыз Иван бу территорияны яулап алгач инде. Явыз Иван һәм аның улы Федор Иванович вакытында беренче зур шундый күләмле христианлашу сәясәте алып барыла һәм керәшеннәр саны арта. Беләсез, анда бу чыганаклар да бар, хәтта рус чыганакларында да бар. 500-гә якын мәчет җимерелә. Аннарсында булай дулкынлап бара. Дәүләтнең көче арта барган саен
кешеләп чукындыру сәясәте дә арта бара. Инде иң зур саннар ягыннан иң зур чукындырулар әлбәттә ул Петр I һәм Елизавета вакытында булган. Шуңа күрә бу тарихны биеклегәндә әйтәләр, менә Петр I биек, бер яктан биек, икенче яктан безнең өчен әлбәттә бик нык тискәре адымнар булган. Һәм ишенче дулкын ул хәтта Екатерина вакытында да барган, ничек кенә әйтмәсеннәр, анда Әби патша һәм башка, ул вакытта да чукындырулар булган. Ул вакытта да җирле шундый перегиб булган, перегибы на местах булган. Менә шундый катламнар һәм шул ук вакытта, хәзерге вакытта барлыкка килә шундый фикер, безнең бар тарих институты каршындагы көрәшеннәр, өйрәнү тарихы үзәге, көрәшеннәр һәм гайбәтләр, һәм көрәшеннәр үзләре дә бу исламлашып җитмәгән һәм татарлашып бара торган угрфин халыкларының калдыклары, алар җиңел генә җиңелрәк башка динне кабул итәләр. Инде исламлашып, тагын татарлашып беткән, әмма формаль яктан чукындырылган татарлар, алар аннан соң 19 гасыр ахырында, 20 гасыр башында инде формаль рәвештә кагаз буенча да инде ислам диненә кайталар. Алар ислам диненнән ваз кичмәгәннәр, бары тик аларның авылларына чиркәү куеп, попларны җибәреп, метрикалар алып барып, алар формаль яктан көрәшен дип саналганнар. Инде 19 гасыр ахырында, 20 гасыр башында бик күпләп көрәшен дип саналган татарлар, алар ислам диненә кагаз буенча ислам диненә кайталар. Һәм булай асылы буенча алар һәрвакыт мөселман булганнар. Тагын сораулар бармы? Юк, кирәк микрофон, чөнки безнең жанлы эфир бара. Татар информнан, шулаймы? Руслан Ахметов, Казаннан, Звезда Поволжья, гәҗитнең мөхәррире. Шундый менә тарихчы кебек сезгә сораулар инде. Менә бер фикер ишеттем. Хәзер төркийләрнең этногенезы теориясе буларак инде Алтай теориясе ул искергән дип. Ул гипотеза форматына гына калды һәм ул инде хәзер икенче теория урын биргән. Икенче теория ул менә төркиләрнең Урта Азиядан килеп чыгышы турындагы гипотеза. Менә тарихы дөньяда хәзер ниндидер бармы яңалыклар? Төрки халыкларының әллә татарның? Менә төрки. Үзәк Азия дип әйтергә дөресрәктер. Үзәк Азия. Әлбәттә, төрки халыкларының формалашуы ул Алтайдан зуррак территорияда барган. Хәтта татар исеме дә инде, сез беләсез, ул татар исеме инде 8 гасырда таш язуларда язылган булган, һәм ул 6 гасыр турындагы вакыйгалар турында сүз алып барылган. Һәм бу татарлар инде 6 гасыр татарлары, алар Алтайда гына түгел, алар менә Үзәк Азия территориясында яшәгән. Шуңа күрә мин әлбәттә бу төрки һәм татар халкының формалашуы Үзәк Алтай гына түгел, Үзәк Азия дигән фикердә калам. Әмма мин бу дәвр белгече түгел, шул дәвр белгечләрен укырга тәкъдим итәм. Һәм һәрберегезгә тәкъдим итәм, үзегезнең ноутбукта шундый папка булдырырга, татар тарихы, һәм анда безнең иң беренче чиратта татар тарихының 7 томын шунда куярга. PDF-та ул бар. Җиңел генә язасыз: История татарского народа 1 том, История татарского народа 2 том, һәм шулай Бәлки оештыручыларга әйтергәдер, безнең кем оештыручылар, бәлки менә PDF-ны табып, балсына да җибәргә. Чөнки анда ул чыннан да фундаменталь эш, 7 том, һәм аны бәлки укып бетереп
авырдыр, ул мөмкин дә түгел. Но шул вакытта сез кызыксынган әйберләр анда бар, мәсәлән, борынгы тарих, анда Сюнну, Хунну вакытында шулай бит. Ул вакытта да булган, нарсың прото-төрки версиясе ниләрдә бар, теориясе да бар, ул да бар. Монда бик катлаулы тарих, чөнки ул вакытта беренче чиратта милләт дигән төшенчә юк иде. Халык дигән төшенчә юк иде, бар иде. Кабиләләр, урулар мәсәлән, алар төрле союзлар булдырып, ниндер күчмә дәүләтләрен булдырганнар. То есть ул дәүләтләр хәзерге дәүләт белән тиң түгел, это не одно и то же. Теге вакыттагы халык хәзерге вакыт белән әлбәттә шулай ук нитеп булмый. Урта ниндер позиция табып булмый. Шуңа күрә монда менә без сөйләгәндә без шуны әйтәбез. Һәрбер тарихның үзенең, һәрбер дәвернең үзенчәлеге бар. Погружаться надо в ситуацию эпохи. А то кайберәүләр ничек дип тарихчы булмаган кеше ул бик гади рәвештә фикерли. Менә элек урта гасырларда кыйнмаганнар, значит, не мылись, тегесен һәм сөйли башлар. Вот грязные века имеш. Ну шул вакытта Алтын Урда вакытында безнең чәчәк ату чоры иде, архитектура фәләннәр, кайбер мәсәлән, кайбер технологиялар, ул вакыттагы технологиялар югалган, алар юк. Мәсәлән, технология производства дамасской стали, ул югалган, аны хәзер булдыра алмыйлар мәсәлән. Яисә кайбер мәсәлән мәчетләрдә, ул готик чиркәүләрдә дә булган, мәсәлән, бу тәрәзәләр ясый торган, теге витражный тәрәзәләр ясый торган технология шулай ук югалган. Торгызып булмый. Шуңа күрә ул вакыттагы технологиялар, хәзерге вакыттагы технологиялар ике нәрсә. Төрле бер. Без күбрәк теге IT технологияларга кулланабыз, алар күбрәк арт. Кайдан килеп чыккан теге санскрит сүзе арт, ул материя, матди әйбер, ну шуннан килгән арс, ягъни кул белән эшләү һәм арт, культура. Шуннан килеп чыккан культура. Ягъни башта хәзерге вакытта культура, мәсәлән, без культураны яратабыз, менә хөрмәтле Айратул мәдәният министрлыгында эшли. Шуннан да зур эшләр башкара, проектларны алга сөрә. Ул вакытта культура дигән әйбер юк иде. Без хәзер культурага ничектер теге башкача карыйбыз, шулай бит инде ул безнең ниндер рухи тормышыбызның, хәлебезнең ниндер теге тотылган бер матдәсе кебек. Әле ул әйбер булмаган. Шуңа күрә мәсәлән, ни өчен бераз нигә китәм инде, гафу итәрсез. Читкә, ну ни өчен мәсәлән, исламда әйтәләр, вот сурәтләрне ясарга ярамый иде. Чөнки ул чор вакытында сурәтләргә табынганнар. Не было понятия искусства и культуры. Һәрбер әйбер ул дини яктан булган. Һәрбер әйбер утилитарный булган. Ул хәзер без менә мәсәлән нидер рәссамны там картину вешай, менә күзәтеп торабыз да, блаженство. Әлегә андай әйбер юк иде. Әләсен икән, син анарга табынасың турыдан-тур. Шуңа күрә. Аннарсын инде яңа заманнан соң, с нового времени ана килеп чыккан яңача осмысление культура, это бераз башка әйбер, не только кул белән эшли торган утилитарный әйбер. Шуңа күрә менә һәрбер тарихи чорга погружаться надо, чумырга кирәк. Җиңел генә түгел. Шуңа күрә тарих ул бик катлаулы. Менә бу тарихларга килгәндә инде әйтер сүзем, бу сезнең өчен бу күбрәк справочник булырга мөмкин. Монда бөтен томны укып булмастыр башта. Әмма кызыксынган сайын, тирәнтен барган сайын бу китапларны укыйсы килә. Тарихчыга гына түгел, тарих белән гомумән кызыксынган кешегә. Әлбәттә, популяр әйберләр китапларда күп, менә бу сайтта андый китапларны таба аласыз, шул Керәшен халкы турында да, Мишәр төркемнәре турында да, Себер татарлары, Астрахан татарлары турында барча менә бу сорауларга җавапларны менә бу китапларда таба аласыз, томнарда һәм популяр китапларда. Һәм һәрберегезгә инде тагын алдан әйтеп куям инде, безнең Ачык университет сайтында тарих буенча популяр курс бар. Карагыз, анда тестлар чишегез һәм алга таба һәрбер курсны карап
тирәнтен өйрәнегез. Һәм әдәбият та анда салынган, әдәбият саны анда арта бара бу сайтта. Берничә менә Руслан әйткән фикерне дәвам иттереп, безнең 2-3 минут кала, гафу итегез, чынлап дигәндә. Берничә фикерне әйтәсем килә иде. Һәм башта мен болгарлар турында әйтеп куйдым инде. Болгарлар турында шундый сорау әле безнең 30 ел элек барлыкка килгән иде. Без болгарлармы, татарлармы? 100 ел элек барлыкка килгән инде. 150 ел элек барлыкка килгән инде. Һәм бу милли тарихның төп сорауларының берсе иде. Һәм менә чынлап та Болгарның тарихына карасаң, ул бөек тарих, аның белән гаҗәпләнәсең, аны укый башласаң. Биләрдә табылган мунча калдыклары 11-нче гасыр. Анда җир асты инде коммуникациялары булган, канализация булган, җылы су китерелгән, технологиялар ягыннан зур алга китеш булган ул. Башка шуен җитештергәннәр. Шуен җитештерү ул технологияларның иң алга китүен аңлаткан ул дәврдә. Төсле пыяла җитештергәннәр. Акчалар сукканнар инде 10-нчы гасырда акчалар сукканнар. Һәм минем бер таныш Зәркән устасы бар. Һәм ул әйтә, хәзерге вакытта болгарлар кебек эшләгән затлы әйберләрне бүгенге ювелирлар ясый алмый. Ул техниканы кабатлый алмый. Һәм инде болгарлар яки татарлар дигән сорауга әйләнеп кайтканда, әлбәттә без татарлар болгар мирасының төп варислары. Башка андый варислар юк. Әлбәттә кемдер тоташа бу тарихка, болгар тарихына, чуашлар мәсәлән. Әмма без аларның төп варислары. Һәм безнең мәдәни, дини, рухи матрицабыз ул менә Болгардан килгән. Инде этник процесслар ягыннан карасак, кызганычка каршы болгарлар 14-нче гасырдан кимегән, шу алышлар 14-нче гасыр дәвамында шу алышлар, сәяси процесслар, авырулар, эпидемик авырулар, кыпчаклар килгән, бу инде Аллага шөкер, бу безнең саныбызны арттырган. Болгар калган халкы инде кыпчак телен кабул иткән һәм тел ягыннан инде без кыпчак телле. Мәдәни яктан без, дини, рухи яктан безнең болгар матрицасы ята һәм бу шәһәрләр дә инде Алтын Урда шәһәрләре, күп кенә Алтын Урда шәһәрләре, ул болгар шәһәрлекләр нигезендә барлыкка килгән. 100-дән артык. Нәрсәдер Алтын Урдада күпкә алгарак киткән булган, нәрсәдәдер Болгардан бәлки килешкәндер, калышкандыр да. Әмма менә безнең шундый компонентлар нигезебездә ята. Кызлар тәмамлап куя. Хәерле көн, Миләүшә Латыйпова, Уфа. Сорауым бераз хатын-кызлар чирак яңгырар, инде биредә күп санлы егетләр алдына гафу үтенәм. Алдан ук милләт вәкилләре гадәттә тел, гореф-гадәтләр белән аерыла, шул ук вакытта тышкы кыяфәт белән дә. Менә татар халкының кыяфәте ул үзенчәлекле дип әйтикме, менә мин үзем Башкортстаннан, шул башкортлар булсын, урыслар булсын, аларны аңлап буламнарга карыйсың, аларның тышкы кыяфәтләре шундый. Шактый четерекле регионнан килдем мин, безнең озак еллар татар дип санаган кешеләрнең кинәт кенә ырулары килеп чыга, тамгалары, тагын ниндидер үзгәрешләр, ләкин кыяфәт үзгәрми. Шунлыктан озын сүзнең кыскасы, ни өчен татарларның кыяфәте менә шундый икән? Бармы берәр мәгълүмат? Кызларның шул кыяфәт бурчы. Антропологик яктан чынлап дигәндә үзгәрешләр 100 ел эчендә дә бара. Сез фотографияларга күз салыгыз, хәтта ничектер менә татарларның мишәрләрне дә анда мишә төркемнәрен фотога төшерәләр. Төсләре миңа калса ничектер икенче төрле, булай истән карасаң төсләре икенче төрле. Антропологлардан бу моны сорарга кирәк. Әмма инде менә хәтта болгар тарихын карасаң, антропология ягыннан төрле төркемнәр булган болгар эчендә. Болгар ул татар этнигызының бер өлеше генә.
Татар ішінде антропологик яқтан түрлі түркімнәр катнашкан һәм менә бу ниндидер стандарт антропология, стандарт кыяфәт дип әйтеп булмый. Теге кемнеңдер пикант зуррак, ну, кемдер булайрак, кемдер булайрак да, төрлечә. Сары төстәрәк, кара төстәрәк, бусларның да шулай. Шуңа күрә ниндидер бер стандартка монда китерү мөмкин түгел дип. Ну, образиядә инде булмый, шуннан да дигәндер уртак антропологик була алмый. Бер карасаң, икенче яктан карасаң, миңа калса инде бу узган гасырның тәҗрибәсен без шулай карарга тиешбез. Мәсәлән, алманнар 3нче райх шул юл белән барды. Шулай антропологик типларга таянып. Ул дөрес булмастыр, чөнки чыннан да безнең австралоидлардан кала барлык типлар бардыр, минемчә. Рас типлары, расовый типы, мәсәлән. Бездә монголоидлар типы да бар, бездә уртак монголоид белән европеоид арасында да. Мәсәлән, тип европеоидларның расалары беләсезме, ничек дип атала? Кавказ типы, кавказоидлар. Менә кавказоидлар Паспортта да язылган. Рас паспортында да. Кавказин. Шуңа күрә Кавказжан ул тип Европаның Көньяк Европаның тибы. Но безнеңчә, менә без ничек күз аллыйбыз. Европа кешесе ниндидер теге Ницше язганча белокурый бестий. Менә сезнең кебек ак чәчле бестийлар булырга тиеш. Ул дөрес түгел. Чөнки чыннан да Европаның тибы башкача. Шуңа күрә татарның да Аллага шөкер без чәчәк буларак безнең төрле типтагы ниләр бар, кешеләр бар. Шуңа күрә каядыр, мәсәлән, менә Сибир татарларында кеше буйлы чыннан да түгәрәк йөзле, инде теге ай йөзле кебек, луналики дип атыйбыз без аларны. Шулай. Каядыр югары буйлы, мәсәлән, мишәрләрдә, Низгар мишәрләрендә, Мордовиядә, чөнки анда чыннан да фин-угр компонентлы көчле иде, шуңа күрә аларны гренадерлар дип атыйлар инде алар. Зур көчле, шуңа күрә алар сугышларда катнашканнар, алдынгы рәтләрдә, авангардта. Шуңа күрә, ну, башкортларга килгәндә, башкорт ул бит кечкенә генә бер төркем. Шуңа күрә аларның типлары ул аңлашыла. Аңлашыла, шуңа күрә аларның типлары әллә нәрсә аерылмый. Ә без әлбәттә Монголиядан Румыниягә кадәр яшәгән татарның тибы күп һәм инде аерылып тора әлбәттә. Төрлелектә көч инде һәм сәламәтлек ягыннан да төрле төркемнәр катнашса, халыкның нәзендә сәламәтлек ягыннан да халык көчлерәк булачына дигәндә. Шуңа күрә безнең төрлелектә көч дигән сүзләр белән без Йомгаклыйбыз шул сүзләр белән. Рәхмәт сезгә. Һәм менә әйтергә кирәк, мин бер сүз кенә әйтәм. Безнең менә бу белем бирү ике көнлеге ул бер яктан шундый перезагрузка кебек. Яңа темалар, яңа карашлар, без инде яңа кешеләр түгел, без традицион рәвештә башладык. Әмма безнең темаларыбыз ул шундый уйландырырга, бары тик татарның бүгенге процесслары турында уйландырырга сәбәп кенә түгел, глобаль рәвештә дә татар менә глобаль дөньяда ничек барырга тиеш, нинди трендлар бар, бу трендларга ничек утырып алга таба барабыз. Шуңа багышланган безнең программабыз. Шуңа күрә гаҗәпләнмәгез, нигә безгә шундый тема. Уйларга тырышыгыз, үзегезнең җирлектә бу мәгълүматны ничек кулланырга була дигән фикер белән лекцияларны һәм фикер алышуларны тыңлагыз. Хәзер мин сүзне без сөйләшкәнчә Закирга тапшырасым килә. Темасы да бик кызыклы дип уйладык, тарих рефлексиясыннан соң. Y һәм Z буыннары өчен мәгариф, кем без һәм нәрсә эшләргә? Закир үзең турында да бераз таныштырып кит. И сямсыз, Руслан, буквально задержусь на 5 минут, у меня вопрос есть как раз по моей теме и как историк. Я буду на русском, можно топать, могу на английском, да. Я как раз приезжал в 2000
в 2008 году, как раз тогда Руслан был в Всемирном форуме, и я приезжал делегатом от Узбекистана. То, что я говорю, точнее, то, что я не говорю свободно на татарском, по сути, такого объяснения, наверное, которое выдержит критики, нет. Но я из семьи, где у меня как раз здесь говорили про историю, я из семьи, где у меня мама крымская татарка, а папа казанский татарин. При этом я вырос в Узбекистане, и мы говорили на русском. К сожалению, да. Вот. Английский мне дался быстрее и активнее. И сегодня я хотел буквально 5 минут, мне сказали, что времени мало, про поколение X, Y, Z и про то, что с ним делать с точки зрения образования и с точки зрения трудоустройства. У меня большая была презентация, кому интересно, я потом ее скину. А так, суть в следующем, что все эти градации по поколениям, они, конечно же, условны. Да? И, как это обычно происходит, они пришли к нам из Запада. Вот. И там идет следующая градация, что есть поколение Y, я говорю о последних двух. Поколение Y, к которым, наверное, отношусь я, Руслан, ну, не знаю, Руслан, наверное, еще X. Не ставите потом. Y и, соответственно, поколение Z, это вот, наверное, та молодежь, которая приезжает сейчас на форум. Там есть очень такое интересное исследование, что поколение Y, оно заточено на дедлайны, оно заточено на достижение какого-то успеха, оно заточено на то, что есть слово «надо». Да? И поколение Y, оно готово ждать, чтобы расти. Поколение Z, нынешнее поколение, оно не готово ждать. Оно хочет все и сейчас, и быстро. И, соответственно, для них не сколько важен сам успех, а сколько важна активность сегодняшнего дня. Да? И ровно поэтому есть ТикТок, и ровно поэтому все это очень быстро развивается. Да? Следующее очень интересное наблюдение в том, что вот поколение Y, это вот, как условно я сказал, наше поколение, мы работаем хорошо, комфортно с текстом. Следующее поколение в основном работает с картинками. Я не согласен с утверждением, что вот это клиповое мышление сейчас трендовое очень, что нынешнее поколение не может с этим работать, просто у них немножко другой подход, потому что они родились уже со смартфонами, и им проще найти и всю информацию в Google. Да? Соответственно, просто у нас подход разный. И что важно с точки зрения образования, так как я в этой системе, просто через английский язык, и есть бэкграунд, так получилось, что я очень долгое время работал в разных странах, как преподаватель английского языка, там, начиная от Индии и Китая, заканчивая преподаванием там, в Великобритании и в Испании. Так вот, с точки зрения системы образования, нынешнее поколение, почему нынешнему поколению не интересно? Потому что в основном преподаем им мы. Да? Мы из другого. Вот. Но с другой стороны, работодатели тоже мы. Поэтому здесь очень важно найти ту самую грань, между которой мы бы слышали, да, а они бы понимали, и мы были, так скажем, на равных. Вот. И, соответственно, еще один момент, который также очень важный, что когда мы выбирали вузы, у нас была некая такая система координат: школа, вуз, работа. Причем эта система координат, она скорее присуща, вот, ну, скажем так, советской системе. Да? А западный, про который я очень много читал и видел в реалии, они сначала после школы шли куда-то работать, потом понимали, что в Макдональдсе платят мало, и шли куда-то, где платят много за меньшую затраты энергии. Так вот, сейчас идут не в вуз как таковой, потому что если мы говорим топ-10 университетов мира, то это скорее про нетворкинг, да, тот самый, чтобы рядом с тобой учился кто-то, с кем ты потом откроешь бизнес. А сейчас скорее идут, если идут на специальность, идут на учителя. И вот здесь очень важный компонент, что не все учителя работают всегда, лучшие учителя работают в топовых вузах. В основном это так, но не всегда. Вот это первый момент. И второй момент, с точки зрения работодателя, я очень много общался с разными, начиная вот опять же от компании Walt Disney, где мне посчастливилось работать. Они говорят, мы не смотрим на диплом. Не, ну как, мы смотрим, что он есть, круто, если он еще с именем, но мы смотрим, вот здесь интересный момент, на адекватность, вот, и потом на профессионализм.
И когда я спросил, почему, они говорят, ну, потому что профессионализм можно учить, а адекватности нет. То есть он либо-либо, да. И поэтому то, что сейчас происходит, и то, что я сам сталкиваюсь как консультант именно по системе образования, что запрос сейчас идет на людей, которые изначально адекватны тому, с чем они хотят заниматься. Да? А потом уже им как раз прокачивают те навыки, которые необходимы, потому что бэкграунд может быть совершенно неправильным. Вот я как преподаватель английского точно знаю, что мне проще обучить английскому человеку с нуля, чем тот, кто когда-то 10 лет изучал у кого-то. То есть исправлять приходится. А про Google переводчик я уж вообще молчу, то, как переводит Google переводчик, проще перевести с оригинала. Вот, и завершая этот момент, я хотел, вот, Руслан, от себя, потому что это такой посыл, задать вопрос. Вот если сейчас у нас идет тренд на полилингвальность, да, у нас русский, татарский, английский. Английский стал уже настолько базовым, что любая вакансия требует этого. Вопрос следующий. У нас же наверняка есть в истории технологии, методологии и вообще сама информация о том, как язык не только преподавать интересно, но и интегрировать не все западное, да, а татарское, татарстанское, арабское, потому что все пришло оттуда изначально, да, потом ушло в Европу. Так вот, есть у нас что-то, или это тоже вот, потеряно, утеряно, как те технологии витражных стекол, которые есть в архитектуре? Все. Всем спасибо большое. Рахмет. Қазір сұрау беремін, значит. Яқшы ғана бір автор бар, ол как раз тілдер турында яза, Гайдочер. Ол шул китабының башында язған, что һәрбір яһуд дүрт телне белергә тиеш. Арамейский, анда иврит, французский һәм латин телен. И аңлата ни өчен. Берсе, чтобы сер буларак сөйләшергә, икенчесе, мәсәлән, анда дөнья мирасын өйрәнергә, өченчесе күңеләшергә, ягъни, ну, шутить, чтобы можно было, ну и так далее. Ягъни менә бу әйбер бездә дә булырга тиеш. Элек менә инкыйлабка кадәр безнең ата-бабаларыбыз дүрт телне кимендә белгәннәр. То есть это была норма вообще общественной жизни. Әлбәттә, татар урыс телен белергә кирәк иде. Шуңа күрә, мәсәлән, безнең Гаяз Хакый яздыдагы инкыйлаб, анда аның процессы киресенчә. Әгәр дә рус телен белмәсәк, без цивилизацион халыклар рәтеннән төшеп калырбыз дип язды ул. Аннан соң, әлбәттә, гарәп, фарсы һәм төрек телен. Ул безнең нормага кертергә кирәк. Менә безнең фин татарларыбыз бар, да? Алар инде 100 ел артыганда яшиләр. Һәм алар берничә тел беләләр. Менә алар ничек аңлаттылар безгә. Аларда гомумән, Европада гомумән бер фильмда, мультфильмда дубляж ясамыйлар, тәрҗемә итмиләр. Не переводят принципиально. Бу титрлар бар. Шуңа күрә мультфильмнарны караганда, ул шунда ул телне образлар аша сиңдерә үзенә. Менә бу әйбер очень важно. То есть закрепить в общественном сознании, что берничә телне белү ул норма. Менә мин күптән түгел Мәскәүдәге бер форумда булдым. И бер урыс кешесе чыкты. Урыс кешесе. Ул әйтә, менә надо пример брать у татар-мусульман. И ул әйтә, менә у нас у русских, к сожалению, очень плохое качество. Мы не любим учить языки. Мы не можем учить языки. Үзләре признали. Но безнең бит ул тәҗрибә бар. Безнең ата-бабаларыбыз, минем мәрхүм әбием гарәпчә шигырьләр язды. Гарәпчә. Совет мәктәбендә укыган. Шуңа күрә без дә ул әйберне үзебезнең балаларыбызга яки оныкларыбызга да тапшыра алабыз. По крайней мере, үзебез белмәсәк тә должны вот монтировать в общественный сад. Шуннан башлана с духа понимания. А технологиялар миңа калса уже можно подверстать. Рахмәт. Хәзер микрофонны Рәдиф Кашаповка тапшырабыз. Ул заманча мәдәниятте булмадымы? Арамадыгызмы? Без ял берничә подряд хәзер куя башладык. Ну, бераз тарих темасы тыңларга бит инде. Иртән авыррак. Айрат, бәлки без бер сораулар биреп алырбыз.
таныштырырга. Давай, кызларга тапшырабыз. Барыгызга да сәлам. Әйдәгез әзрәк нетворкинг сессия ясыйк. 5 кеше таныш булмаган түгәрәкләргә җыелабыз. Әйдәгез басабыз. Безнең как раз 5 минут бар. Әйдәгез шулай түгәрәкләргә басып, бер-беребез белән танышабыз. Ләкин әйдәгез шулай түгәрәкләрдә сез таныш булмаган кешеләр булсын. Ну, юкса, әйтең 50% не белмисең иде. Әйдәгез инде, уяндык. Рәдиф әзерләнгән вакытта. Нетворкинг чараның максаты бер-берең белән танышу һәм шулай ук үзеңә полезный знакомстволар табу. Хәзерге вакытта без 5 кеше булган төркемнәргә җыелабыз һәм үзебез турында сөйлибез. Кем без, каян килдек, нәрсә эшләргә яратабыз һәм гомумән бу форумда нинди максатлар, нинди ожиданиялар без. Һәм инстаграмнарыбыз белән бүлешәбез. Әйдәгез киттек. Һәр кеше булды, һәр кешедә 5 кеше бармы? Әйдәгез, тегендә бар урын. Әйдәгез, безнең 5 минут бар, шуңа күрә һәр кеше 40 секунд сөйли, аннан соң без күчәбез. Бөтен кеше дә әзерме? Без башлый алабызмы? Все, әйдәгез. Беренче кеше китте. Әйдәгез хәзер инстаграмнар белән алышынык һәм актив ясыйбыз. Кем күбрәк язучы җыя ала 5 минут. Хәзер безнең 2 актив булачак. Беренчесе
Urban Tatar radioсын үзенең телефонына yüklәргә кирәк. Urban Tatar radio турында ишеткәнегез бармы? Шәп, ишетмәгән кеше бармы? Әйдәгез хәзер безнең Urban Tatarдан радио турында әзрәк сөйләп китерләр. Хәерле көн, минем исемем Шамил. Без Чаллыдан Urban Tatar делегациясе белән килдек. Безнең үзебезнең Urban Tatar радиосы бар. 3 стрим, альтернатива, прогрессив һәм винил. Хәзер сез винил стримын ишетәсез. Безнең Urban Tatar радионың кушымтасы бар. Android-ка һәм iOS-ка. Зинһар куегыз хәзер анда яңа гына подкастлар biz куйдык һәм татарча әкиятләр һәм бишек җырлары. Зинһар кушымтасын куегыз. Рәхмәт. Qozon Filmani
Таткультфест фестивалінде Электрохафиз, Вида Мебиус, Лисакот, Энвер Измайлов, Хмот, Айгел, Отанар, Дизайн, Медиар, книги, детская зона, гастрономия на фестивале новой татарской культуры Таткультфест 30 августа, 13:00, Казанский Кремль, 0+. Без башлыйбыз, әйдәгез утырабыз. Рәдиф әзер. Әйдәгез урыннарга утырабыз. Так, тынычланыйк. Сез аралашат элемиз. Аралашасыз. Балалар туа башлый. Саибет инде. Мен исемim Радиф Кашапов, мне 38 яш, мен балық пістесінде. Мен Шелде yaşadım, Kozan'da, Peterburg'da, там 7 тағын, 6 yıl Kozan'da yaşayım. Meni böyle көрербетіне, мен Сверили паспорт. Менің тема заманчы мәдениет трендлары, менің анда бірінші видео бар, шоңа көрі әйдесіне бірінші видеоны қабызып, анда yazылған Так, сұрау, бұл нинди шара? Бұл нинди милләт шарасы яра? Неге татаршымда, бірінші татаршы? Салават, это, давай фотографирование, пожалуйста. Бір тапқыр Салават келді біздің спектакль, я сказал вопрос, почему вы делаете мероприятие в Ураза Вайрамында, мне всегда это испытал. Рар, бұл татар музыкасында бұл. Нинди татаранда белгілері бар. Нешек татарлық мұнда шағылады? Татарша, екінші. Бұл бик белгілі түгіл. Мұнда пентатоника бар ма? Анда пентатоника бар. Пентатон негізінде татар сэмпл-ға, так пентатоникасы. Тағы нәрсе бар мұнда. Бәтә шарары. Музыка яғынан. Мұқара иқтибар етсіз, иқтибар етмәдіңіз. Так кіші это. Бекірақ бұл Назымға иқтибар бере. Щоб мен шешілер ярам. Мұнда бүтін күйінің негізі бір мелодия. Анын, то есть ол өзгермей, анын куплеті yok, анын қушымтасы yok, әйме? Һәм қушымта білән, припев куплет, ол Европадан келген әйбір. Әйме? Мұнаңларға керек, біз заманшы мәдениетін өргенде, татар мәдениетін өргенде, біз заманаға ғана қарамайбыз, біз өткен әйбірге қарайбыз, өткен заманға қарайбыз, чөнки біз көп нәрсені ұнытқан халық. Біз ярты әйбірін аңлайбыз,
йортта білмейбіз, омен біздің тарихыбыз 1970 жылдан башлана кірді. Çünkü bizim айтабыз, мына татар музыкасының бар бірінші өліші, екінші өліші, вступление, развитие компоненттігін. Гарап музыкасынан андай бірлер жоқ. Кішілер башлады, бір бірде хам давам етеді аннары. Шуңа көрінен иқтибар етуге керек. Әлегі слайд машик. Келесі слайд. Башта мен бірінші тұрынтына айтам ғұмумен. Нәрсе біз иқтибар етеміз. Бірінші айбір сен қойда яшайсың. Бұл менің яшайған орам. Ол қазір андай түгіл енді. Mesela мына бұл йорт, мына дүрт терезелі, ол мәржәне тұрған йорт. Аның орында қазір разливуха, там ломбард. Оның тегі қияпаты гіне қалды. Бұл тұқай орамы. Менің үшін мұхим, мен қойда яшайым. Мен айтмын, мен жер шарында яшайым, яйсе мен Ресей гражданы, яйсе мен татар гражданы, Татарстан. Мен тұқай орамында яшайшы кіші. Мен үшін бірінші бір иқтибарға лайық. Һәм меніңше қазір бір зор тренд, сен бик зор ораға қарамайсың, Иракқа қарамайсың, сен енешеде болған бірге қараға тиіш. Çünkü біз қойдырғы пландар құрабыз, қойдыр Иракқа талпынабыз, аяқ астында біріні көрмейміз. Келесі слайд. Шәһәрләр. Бұл нәрсе музей түгіл бұл жұрт. Нинди интерьер бұл? Нинди кіші яшайынды? Неге татарлар яшайынды? Бұл бір татар айбірі yok. Бұл 20-ші ғасыр башындағы татар сәудегері йұрты. Бұл анның деге публичный өліші, аңа қонақлар керек, шоңа құран көрсетілге керек, мен де емеш апропы көрсеймі. Бұл меға нәрсе айтасым керек, біз барыбыз да қазір шәһәрдә яшайбыз. Негедір, ләкин біз өзіміз барыбыз да шәһәрдә авыл тұрмышын яңадан қабатлайбыз. Біздің андай ностальгия юк кебек, біз біріміздің ауыл балалары түгел. Сіздің ұйыштырушыларыңыз да көпшілігіз ауылда тұрсалар да, оларына айта алмайсың, дейм олар. Ешіксіз тек өзінің шәһәр кіші бұды көрсетер, шоңа көре бүтін әбірні шәһәрге көшіруге керек. Шынды тұрады. Келесі слайд. Көпшіліктің озабы. Бұл кім? Бұл да татарлар енді, ләкин олар нешікті бір түрлі киінгендер. Міне мен экскурсия алып барғанда айтам, міне мен сізге қары фото көрсетем. Традиционный татарский костюм. Ләкин сіз шуңа бар беріңіз. Сіз мәселен әр сезонны киімні алмаштырасыз. Сіздің бар өзіңіздің зауығыз, өзіңіздің тілеклеріңіз, сіз бұлай бір ошай, дегей бір ошай, ләкин сіз өзіңіздің іліккі яшаған бабаларыңызды шылай көрсетіңіз оған кетересіз. Алар 12-ші ғасырда сіз сөйладылар, һәм ғұмыр бойы шыны киіп берейлер алар. Деймі теге? Міне трапецевитный көрмек, анда ыштан, қалфақ. Мәселен қалфақ, біз қазір ойлаймыз, ол ғұмыр бойы болған. Қалфақ мәселен модаға 19-ші ғасырда ғана кірген. Өзіңе жалса бір күн қалфақ кетмеген, кімдікір қалфақны кигендір де аларға айтып бергенлердер енді нәрсе бұл вообще. Бізге қос түгел. Һәм бұл әйбір нәрсе турында айтты. Көпшіліктің озағы, яғни ілік нәрсе болған. Кім көбірек шул хақлы. Қазір андай бір түгел. Қазір сен әгерде өзің бірден бір кіші болсан, һәм сен өзіңнің фикірің болсан, сен де хақлы, сен де иқтибарға лайық, тамамларға керек. Біз әлбәтте бек көп түгелдер енді. Ләкин біздің фикіріміз шулай иқтибарға лайық. Айтасы керек, яшы слайд. Поляризация. Шулай, мына бұл фотода жасалған біздің данлықлы Шәрік клубы. Һәм мұнда Ялт ел журналында, журналда карикатурмаға. Шәрік клубы нәрсе айтылар. Шәрік клубы ол емес. Татар мәдениетінің теге бишігі, сәхна музыкасы бараған анда, театр көрсеткен лекция, ләкин шулай көп кіші анда жүрген лото ойнарға. Яғни мына көңілін ашырға дискетік болған қысқасы кіші үшін. Шуңа күрә аңларға керек, һәрбір фикер турында ике төрле була ала теге. Яқ. Амалар икесе дә шулай лайык. Бездә гел шулай бер була. Без әйтәбез мәсәлән, безгә шунда барырга кирәк. Мәсәлән, команда чыга. Айрат мәсәлән әйтә, безгә икенче кабат. Без һәм без спорлаша башлыйбыз нигәдер. Мәсәлән, Айратны үзем фикергә индерсәм, мин шундый молодец. Ләкин мин вакытны туздырам дөрес әйткәндә. Мин дә хаклы, ул да хаклы. Икебез дә хаксыз. Безгә бергә эшләргә кирәк. Шуңа чөнки икебезнең фикере игътибарга лаек. Келесі слайд. Так, бұл менің шундай футболка бар иде. Сіз көресіңіз ме бұны? Это же печаль. Да, кстати, понятно. Кире, пойдь, пожалуйста.
селфи. Ягни бу хәзерге шундый ук тренд, кеше үзе турында сөйли. Ну сез белесездер инде, мәсәлән, шин чыгарасыз Инстаграмда афишаны язасың, менә дуслар, без билмәм дә иртәгә ракетаны Марска җибәрәбез. Һәм бер кем дә лайк кылмый. Ана син чыгарасың фотоны, мин менә кичә чәй эчтек дуслар белән, вот лайк. Молодец. Ну то есть кеше үзе турында сөйли башлады. Ничектер элек ничек иде? Менә гомумән кеше ул сәнгать өчен, белмим инде, сәясәт өчен персонаж түгел. Без моны халык белән эшлибез. Мен бин ике көнлек барган идем Илдар Гафаровның яңа фильмына. Ул тора исәнмесез. Анда, димәк, нигезе инде абый сөйли, менә 15-нче елда Явыз Иван Казанны алгач, алар фашистлар урманнарда һәм бүлесенә исәнмесез дип әйттеләр, ишетәсеңме туган? Әйтәм, ну ярар. Димәк, бу абый үзе 60 яшендә бөтен татар халкын тоткарга тели. Бик сәербез, чөнки беренчедән абый үзен тоткарга тиеш, әйме? Бәлки башта татар халкыннан башланганчы үзебез белән шөгыльләнә. Кирәсе слайд. Уже шәлдек. Бу миңа 22 яшь. Это шир брат, вот там серега у меня, я. Там номинирование, короче, тотальное. Меня бар иде депрессивный период. Вот. Бу нәрсә турында әйтә. Мин музыка белән шөгыльләнәм 18 яшьтән. То есть уже 21 ел. Какой? Вот. Һәм мин 1-2 ай элек кенә бардым Яңа йолдыз конкурсына. Рәсмисен, мен дә катнаштым. Минем өчен бик сәер тәҗрибә иде. Чөнки без шөгыльләнеп бер һәм эстрада, мәсәлән, алар арасында бик зур әйтергә шукырмы, дивармы. Ягъни әйтәсең килә, без хәзерге вакытта профессионаллык булмаган әйберләр алар пачыкта. Кирәкме яхшы ясарга, әйме? Кирәк интенция, кирәк теләк кенә. Мәсәлән, безнең бар мин татарча яшендә шундый конкурс, шундый исемле. Без аны ничек эшлибез? Кеше чыгара җырын, ибрә видеога, ул анда утыра белән мунчада. Һәм бер юмда төгәлләнмәгән, строга кылмаган гитарада онсы да уйный. Әйтәм, шәп уйныйсың. Молодец, кил давай уйна. Чөнки үзегез беләсеңез, бөтен кеше безне уялчан, аны кулдан алып сәхнәгә чыгарга кирәк. Һәм мәсәлән, шул вакытта менә шундый кешегә игътибар бирү. Без әйтмибез, әйдә башта музыка уйнарга өйрән. Минем бар бер танышым, аның улы 18 яшендә музыка яза башлады, электрон музыка. Һәм әтисе әйтә инде, ничек инде ул менә ул консерваториягә йөрмәде, ноталар белми, нигә музыка язам? Сезгә шат түгелме, сезнең улыгыз вообще нәрсә белән дә кызыксына? Юк, менә минем мәсәлән 5 класс бар образование, мин байында уйный алам. Әйтәм, ну син нәрсәдә яздыңмы син? Юк. Ә син улың 5-нче трек яза. Шуңа менә шундый бер игътибар бирергә кирәк, Google менә шундый трек ясый. Юк, кирәк. Вот, барса катлаулы. Бу нәрсә бу? Мин татарча яшәм татардан ниндидер тәэсир ясыймы? Ну, теге бу фото карап әйтергә буламы, что менә шул кадәр тәэсир ясый, ул кадәр нигә безнең бу фото дәрт безгә китерә? Әлбәттә юк. Әйме? Ну, сиңа китерә, ләкин мин татарча яшәм, теге психологик помощь түгел. Онлар кирәк, чара үткәреп, безгә әйтәләр, вот сез үткәрәсез аны 15 ел бу. Нәрсә үзгәрде? Нәрсә үзгәрде? Онларга кирәк бер чара, яисә 100 чара хәлне үзгәртә алмый. Бу мен теге, чөнки барса катлаулырак, әйме? Шуңаларга кирәк, теге бар теория малык дел. Син аңлар итеш, син бу чараны теге бөтен әйберне җиренә җиткерүче эшлисеңме, яисә мәсәлән кечкенә генә адым ясар өчен эшлисеңме? Димәк, теге төшенкелеккә бирергә кирәкми монда әйберләр эшләгәндә. Мин шуны интересно. Социаль җаваплылык. Бу минем яраткан фестиваль Фест. Нын чек атала бу. Бутылка түгел. Алар бутылкасын белми икән. Шейкер, математик. Әйе, бу шейкер без аны ясадык. Ну, Фест бу ел безнең Баркалхан районында суга. Чөнки без су шәһәрендә яшибез, су бар шәһәрендә. Һәм без шундай бер ясадык, кеше мәсәлән үзенә кофе алганда, яисә су алганда, ул теге шешә алмасын. Пластик белән шөгыльләнмәсен, бик бу аңлаешлы әйбер. Һәм менә бу елны без Җәдид фестны багышладык теге. Яңа бистә тарихына түгел. Без башладык суга. Суны аңлар өчен теге тел кирәкми, теге тарихны да аңларга кирәкми. Су менә су, су яисә чиста, яисә пычрак, яисә теге исе тәмле, яисә сәдәрендә сәерстә таңкыяннан. Шуңа күрә без менә Буңа багышладык суга, Виктор Юздыга инде аның безнең төрле кешеләр
килгәндә һәм ничектер менә без көтмәгән идек дөрес әйткәндә, ләкин мондай темага татарча сөйләшү күптән кирәк икән. Чөнки менә кеше шәһәрдә яши, Казанда су сыйфаты начар. Һәм ничектер менә кешегә теләк тудырды, ә бер шундай белә турында сөйләшергә. Гомумән менә бу син кая яшисең, ничек яшисең, нәрсә эшли аласың, син шәхес, син нәрсә үзгәртә аласыңмы? Мондай бер турында сөйләшергә кирәк сәясәтләр. Так, бинарлык хәер, бу мин кыз күргәнем. Рәсми сал бинарлык. Гадәттә кешеләрне бүләр ир атларга һәм хатын кызларга, яме бу стереотиплар турында. Бу минем фотоны ясаган минем дустым Юрий Калинин, без аның ясадык итек фото, берсе типа мин шундый ир ролендә, икенче мин мәсәлән кыз ролендә. Шуңа аңларга кирәк, һәрберегезнең анда бар инде ир хромосомнары, кыз хромосомнары сезнең бар характерда, инде назлык, мәсәлән, йомшаклык һәм шулар сезнең бар дәртлек, яме. Һәм ләкин аларга кирәк дәртлек ул мәсәлән теге ир атларга гына хас әйберләр түгел, яме. Гомумән хәзер күп төрлелек турында сөйләгәндә минем шул бинарлык турында әйтәм. Без нигәдер гел инде әйбергә бергәбез, мәсәлән без әйтәбез, менә әлбәттә татар мәдәниятендә хатын кыз өстен алырга тиеш. Ата-ана роле бик мөһим, яме. Ир заты ул мөрбә эшләргә кирәк, тиеш, анар үләргә инде теге перенапряжение от того, что типа ир үзенең вазифасын үтә алмады. Яме. Минем мәсәлән 2 балам бар, мин алар икесен дә карагайным. Берсен хәзер карыйм әле. Кая ул то есть мин аны тәрбияләп яшәдем, инфлюенсер булган идем беренче елларда, һәм ничектер менә мин баланы карадым. Әмма бу хас түгел, чөнки әгәр бала тугай икән, син аны каршылыйсың да роддомдан китәсең эшкә 9-дан 6-га кадәр, һәм аннан аны 15 минут күрәсең. Алай бәлки дөрес тә түгел, ләкин менә шулай мин үземә бер никадәр өлеш бу вазифаны алдым, киресезләр. Так, яхшы булмасын дискерек, җибәр, пожалуйста, юк, анда вот сымбысы. Менә музыка дип язылган. Музыка дип язылган. Так, Рафаэл. Анда Ислам Валиев, Зөфия Камаловның трегін алып, аны төрле стильларда башкара. Да диско, 80 yıllar, R&B. Bu нәрсә турында? Яхшы аңлалган истелек. Бу гына шундый тренд, без аны уйлап чыгардык, әйме без истелеккә тартылабыз инде, әйме. Бездә элек яхшырак булган, заманнар үзгәрде. Шиктәренә без ниһаять үзебез шундый трендка килдек. Мәсәлән, ислам ул анда борынгы кийне алып инде, борынгы түгел инде, ну 100 ел элек булган язылган кийне алып, аның заманча яңгырашын кертә төрле хәзерге стильләргә. Гомумән бу әйбер белән кулланырга кирәк. Чөнки ничектер без менә шундый ретроградлардан трендсеттерларга әверелдек. Чөнки без дә шундый искелекне гел күрсәтәбез, әйме? Һәм сез мәсәлән киләсе вакытны Сабантында сәхнә костюмнарында чыгыш ясасагыз, сез әйтә аласыз, бу кич, бу мәсәлән 80 ел тренды, менә без шулай ук теге ностальгия бирелдек дип инде шуңа күрә бер дә кыймсынмагыз. Гомумән бу искелеккә кайту тренды нәрсә белән яхшы шулай ук. Мәсәлән, минем өчен мин ниһаять 39 яшымда эстрада белән бөтен теге булган каршылыкларга сораулар җавапларын таптым. Әйме? Мәсәлән, мин аңлыйм бар 90-нчы ел салаватлары, мин аны тыңлыйм, теге минем яшьлек музыкасы кебек инде, минем әтием тыңлаган музыка һәм шулай мен социологиядан өйрәнәм. Нигә мәсәлән 90-нчы елларда салават баракта килде. Сез әгәр дә 80-нчы елларда музыканы тыңласагыз, мәсәлән Рима Ибраһимованы, әйме? Яисә кем анда там була? Венера Ганиеваның беренче треклары. Анда баяннар юк гомумән. Чөнки баяннарны беркем дә кулланмый. Композиторлар, алар уйный, синтезаторлар кулланып, пианино кулланып. 90-нчы елларда
орынды булыр инде 30 август булгач инде 91 елда безгә суверенитет килә һәм милли үзаң күтәрелеше һәм менә баянның чыгыш сәхнәгә чыгуы электрон музыка белән бергә электрон инструментлар белән бергә шуны шул милли үзаң күтәрелүнең билгесе ул булмый. Аңа кадәр мондай беләр юк иде. 89 елдагы концертны карасагыз һәм 92 елдагы Салатның бар беренче сезоннары. Әйме? Ал совсем другая картинка. 89 елда анда кешеләр тырышалар булырга тибеш. Менә без Европа, кешеләр гитараларда уйныйлар, синтезаторларда. 92 елда чыга Салават абый шундый белмәм инде базарда алган күлмәгендә инде фәлән һәм менә үзе, безгә якын кеше. Һәм аның музыкасында баян бар. Әйме? Чөнки без татарлар инде менә 120 ел инде баянларда уйныйбыз. Һәм шуны без шулай итеп без үзебезне милли күрсәтәбез. Келесі слайд. Так, да, һәм тагы икенче искелек, үзәтне сөйлә. Тамгалар да, руннар да инде. Шундый берсенең бар тренд, без кичә Туфан белән шул Эвертурда сөйләштек. Туфан Әлмәдинов үлеп куйды ул. Бәйсез режиссер, хәзер инде 1 сентябрьдән ул Тинчурин театрының баш режиссеры булачак. Туфан ул әтисе Риф Имаметдинов в Тотсның авзасы. Гомумән әтиләре Тотсагызлары булган кешеләрне өйрәнергә кирәк. Бик кызык феномен ул. Мәсәлән, Илдар Айповның дизайнерның әтисе Нижний Камстотсында өйрәнгән. Илдар Ягафаровның әтисе шулай милли активизм бер өлеше ничектер. Вот алар нинди фикердә, гомумән алар бик иронично карыйлар инде әлбәттә үзенең әтиләренә. Туфан әйтте инде. Минемчә, әгәр дә без телевиз икән, нәрсә үзгәртергә, нәрсә сакларга, безгә иң баштан башларга кирәк. Ягъни менә руннар заманыннан. Әгәр дә бездә 70 ел буе безне советлар заманы үзгәртте икән, советлар заманы ул берникадәр югалган вакыт. Сиңа әйтәләр, син беләсең менә бар тамырлар, бар традициялар, совет заманы әйтә юк, сез татарлар менә сез чәкчә сашыйсыз, менә сезнең биюегез, менә сезнең баяныгыз, фәлән. Бу чын барлык түгел. Әйме? Чөнки сез беләсез, татарлар бик төрле, һәм татарлар бик моңа гына берегә алынды. Шуңа күрә әйтәбез, башлык тик яңадан, башлык руннардан, башлык ислам дәврен, иң кече чорын үтеп, менә шул совет заманы килеп, үтик дигән. Шуңа күрә мин әйтәм икән, тамырларны искә төшергә кирәк, теге сакларга кирәк, аны дөрес кенгә аңларга кирәк, аны булай гына алып, сезгә иң якын әйберне. Чөнки сез әгәр дә ясыйсыз икән хәзер мәсәлән бер бию чарасын, сез борынгы бияләрне күрсәтмисез, сез күрсәтсәгез 30-нчы елда уйлап чыгарылган биюне. 30-нчы еллар ул совет заманы. Әйме? Гай Тахиров китабыннан аласыз да карыйсыз. Бу борынгылык менә кирәсезме? Бу минем бер ремиксның обложкасы. Узган елны апрельдә барды пандемия. Әйме? Һәм менә мин бардым минем әтинең шивалдына. Анда склад, короче, бөтен бер җыя. Әмма шундый фото ясадым. Шулай аңлап кылган ул. Әйме? Бу теге экология гына түгел, гомумән хәзер элек нәрсә иде, мәсәлән, кеше бик урынлы иде. Менә без YouTube каналын ачкан идек 2005 елда, 7 елда һәм ничәмә кеше йөргән иде, ничә пара иде безнең кеше. Яисә менә без элек чарлау үткәргән идек, безгә анда 200 кеше җыела иде, 300 кеше хәзер бер килдә бармый. Дөрес инде әлбәттә, чөнки хәзер чыганаклар күбрәк. Әйме хәзер һәрбер бала YouTube каналны ясый ала, фәләнне чыганаклар күп, хәзер аларны сайлау кирәк. Әйме? Һәм шундый тренд булырга тиеш, бөтен бергә теге бәрелмәскә сайлап алырга, сессияңа чынлап әйткәндә кирәк. Ну, мәсәлән, әгәр тарих белән сөйләсәң, тарих белән шөгыльлән, дим карыймы? Мәсәлән, бик яхшы змисал инде Альфред Бустанов, ул менә ничәмә ел кулъязмалар белән шөгыльләнә. Әйме, һәм без барыбыз да Альфред Бустанов белән турында беләбез. Ул теге башка әйберләргә бәрелмәй, белмим анда ул башламый, монголчалыкны өйрәнергә өйрәнмәй, ләкин башка әйберләрне. Ләкин дә аның үз шөгыле булгач, бердән бер шөгыле. Безгә ул кызык килеш. Музыка, ну, сез моны яздырга тиештер инде. Сез бөтен кеше монда Instagram белән ями музыка, бу безнең лейбл. Кем белә безнең лейбл булганын? Кем кутлаган вообще? Безнең лейбл бар. Без инде безгә 9 ел, 8 ел. Лейбл Ями Music. Федер Муртаз Ильяс Гафаровның яраткан чәчесе шуңа грамында.
Ну, вообще он харизматичный мужик. Вот. Һәм ул саватка җырлар яза иде. Иншәпләрен. Ана күрәсең, гүзәл разы бик кыпсынып тора. Все аңламаяннар нәрсә аны белән булыр. 20 елдан соң кем белер, сетевик булачак. Ями Music ул безнең лейбл. Без заманча татар музыкасын шугылланабыз. Заманча дигән нәрсә ул хәзерге вакытта булган музыка белән. Әйме? Безгә нинди музыка кирәк, без шундый музыка яздырабыз. Без аны музыка нигә яздырабыз? Чөнки безгә андый музыка җитми. Аны тыңлар өчен аны язырга кирәк. Киләсе слайд. Вот. Һәм без башладык инде бераз татар трендлары турында, музыка турында гомумән. Бу минем бик төпле фикерем. Татарларның бер көче, зур көче нәрсәдә? Менә шул төрлелектә. Ягъни кеше әйтә, без кимсең без? Кешегә бик ачык сорау кирәк. Син, мәсәлән, билмәдә, Казан татар, рәхәт, аңладым, все, киттем, кая эшләргә кирәк. Юк, андый гади бер түгел. Мәсәлән, мин крашеннар турында сөйләгәндә, зала крашеннар бармы вообще? Юк? Странно. Крашеннар турында сөйләгәндә, мин әйтәм, бар ике теория. Әйме? Бер яктан крашеннар атыра, без борынгы халык, 1000 ел буе инде православ динендә, без аны үзебез кабул иттек, мәҗлестән күчеп икенче яктан бар, икенче теория крашеннар, крещенные татары, алар шунган татарлар. Һәм икесен дә әйтергә кирәк. Чөнки бәлки без дә хаксыз, без дә дөрес фикерләмибез. Чөнки безнең генезис бик катлаулы. Без бер яктан мөселманнар, икенче яктан без төркиләр, өченче яктан без дала халкы, дүртенче яктан без шәһәр халкы, өченче халык группа. Мәсәлән, әгәр дә син чыгарасың дигән музыканы әйтәр, ну безнеке түгел бит, бу гарәп музыкасы. Мен әйтәм, без гарәп диндә түгелме ни, ничектер? Безгә шитмәне ул юк, без татарлар, менә без консерваториядә укыдык. Безнең Рөстәм Яхиннар бар, һәм Сарих Сайдашевлар. Безнең элеккеге фән галимнәре, алар гарәпчә язмаганнар имеш. Безгә бу якын түгел. Ягъни, әгәр дә бар икән мөселманнар без икән, димәк безгә бөтен мөселман мәдәнияте якын һәм без бу якка чаба алабыз, без аны өйрәнә алабыз. Әйме, бу бик зур мөмкинлек. Икенче яктан без төркиләр, димәк без бөтен төрки, мәсәлән, мин яктан музыканы өйрәнәм, мин бөтен төрки музыканы карыйм. Әйме, һәм шулай ук аңа үземә кирәк әйберне алам. Без дала халкы димәк, ну бик кызык әйбер инде, менә Али спектакле чыкканда, кем белә нәрсә ул Али спектакле? Вот я Али спектакле күрсәтергә кирәк, и в общем, беренче больше күрсәтмәскә кирәк. Вот, Али спектаклендә куллана инде горловое пение. Что было горловое пение тоже? Татарлар горловое пение бар, исемә юк. Һәм кеше әйтә, ничек инде вот бу безнеке түгел бит инде бу. Әйтәм, нигә безнеке түгел? Без бит, ну, горловое пение ул дала халкы җырлавы. Без дала халкы, Нигә бездә горловое пение юк? Ну, бит элек ишетмәдек инде. Ну, конечно, без элек ишетмәдек, чөнки сез бу залтына кирәсезме инде? Илһам Шакиров беренче отделениедә, икенче концертдә чыга кеше такой. Ошла. Әйме? Аны да булыр. Без шәһәр халкы. Бу инде аңлашыла. Димәк, безгә бөтен шәһәр мәдәнияте хас. Әйме? Без инде шуны күптән эшлибез. Без әгәр дә инде шәһәр оешмасы икән, димәк, безгә бөтен башка шәһәр оешмалары килә ала. Безгә бернинди проблема юк бу яктан. Һәм әлбәттә без Европа. Бу бәлки теге мояктан түгел. Шулай бар бер фикер, бәлки безгә бу Европалыктан оранырга бераз кирәк. Без булай да инде Европалы. Аңа көч эшләргә кирәкме? Сез барыгыз да Европа киемендә киенгән, әйме? Бәлки безгә башка әйберләргә игътибар бирергә кирәк. Мәсәлән, без барыбыз рус телле. Без монда бернинди көч бирмәдек моңа теге. Авырып, төнлә йокламыйча рус телен өйрәнмәдек без. Их ичмасам, мин дә хәтта бер рус телен өйрәнәм. Шуңа күрә бәлки менә беренче пунктка күбрәк игътибар бирергә кирәк. Киләсе пункт. Театр. Театр буенча трендлар. Бу минем дустым Алия Гайнуллина. Бу аның перформансы курку турында. Ул тора Казан метросында чего? Хиджаб булды. Давайте специалист айтыгыз. Никап турында, никап. То есть ул киенгән, аның күкрәгендә розалар. То есть бер яктан кеше аны курка, икенче яктан аларга розалар бирә. Әйме? Бу театрның нәрсә турында? То есть мин сезгә театр слайдында күрсәтмим Зәңгәр шәлне. Белмим, гыргый киявләрен, тагын нәрсә бар. Килә ява түгел. Театр әгәр дә сезнең турында икән, сезгә якын әйберләр турында. Мәсәлән, бер курку. Миңа кичә экскурсиядә бер кыз әйтте, ярымы миңа, мәсәлән, мөселман кибетенә керергә. Әйтәм, нигә син мөселман кибетенә керергә ярамый? Ну, чөнки анда мөселманнар утыра. Әйтәм, мөселманнарга акча кирәкме мени?
Женщина, не заходи, не нужен мне этот, да, детство. Шуңа күрә, да, то есть ул бик якын тема икән. Я бик шәй әйтәм, сез теләсәң инде мәчеткә керә аласыз. Керәсез, шакыйсыз, ачасыз, әйтәсез, исәнмез, мин Мәскәүдән килдем, бер саңлам, ярыйм, миңа кергә, сине кертергә тиешләр, аңлатырга тиешләр. Димәк, бу тема бик якын. Димәк, бу тема турында сөйләшергә кирәк. Һәм әгәр дә безнең театр бар икән, без генә әйтәбез, бездә халык театры оештырырга кирәк, анда кирәк безгә сәхнә, театр актерлар, гримерлар, анда режиссер кирәк, әйме. Алия бер үзе анда бер нәрсә ясады. Ва әлбәттә өйрәнде. Ул татар кешесе. Һәм ул үзенең борчыган тема турында шундый кечкенә спектакль ясады. Киләсе. Бу Нурия Фатихова, Нурия Фатихова, ул татарча сөйләшми. Кем монда татарча сөйләшә? Что по-татарски? Ну и бер ел узгач. Нурия нәрсә ясады? Бик, минемчә, кызык тәҗрибә, аны бөтен шәһәрдә үткәрергә була. Ул бездән әти бабалардан калган уймаларны табып, аларны әкрен укый иде. Кем аңламый, тәрҗемә итә, ләкин шуны аңларга кирәк, ул татарчаны русчага, һәм русчадан татарчага тәрҗемә итә. Бу идеаль ике теллек. Әйме? 3 сессия булган инде, анда алар укыганнар инде, төрле хатларны, истәлекләрне, һәм шигырьләрне. Һәм укыйлар иде, мисал. Бу сүз нәрсәне аңлата? Бу кешенең тормышы ничек аннары булган инде, мисал, ул үлгәнме? Яки кая яшәгәнме, әйме? Бу кешеләрнең теге оныклары тора иде. Һәм ничектер күп кеше анда килгән кеше, алар гомер шулай рус телендә татарлар. Әйме, һәм алар өчен менә бу әйбер ничектер менә бу татарлыкка кайтып килү булган. Әйме, безнең өчен профессионал татарлар өчен түгел, һәм менә ул татарлар өчен. Алар шулай кабул итәләр. Әйме, әби, баба яша, менә мин дә татар икән. Мен әйтмәм, әгәр дә бу сессия узгач, барысы алар анда теге акциялар, перформанслар, фестивальләр оештыра барачаклар, яме? Бөтен кеше анда әйбер кирәкми, ләкин менә бу бик гади әйбер. Сез кешенең теге нигезе булган әйберләргә мөрәҗәгать итәсез. Әйме? Һәм менә монда без күргән идек, монда бик күп кеше кергән иде. Һәм бик шундый тәэсирле чара иде. Минемчә, бөтен шәһәрләрдә үткәрергә кирәк, сезнең барыгызда шундый куязмалар, хатлар, башка әйберләр бардыр. Рәссам, бу минем дустым, аның никнеймы Неджи, Наиля. Ул ясый, бу рәсем ясый, әлбәттә. Без бу елны печән базарына кергәндә шундый чара ясаган идек. Мин таптым, мин ун рәссам таптым. Төрле бик төрле техника ясаучы. Һәм аларны мәгълүмат буенча яптым. Аннары аларның 8 сәгать бар иде. Һәм менә холст. Хәзергә мәтне ясарга. Мәсәлән, күренгәнчә Наиля ясады Шаллы подъездын. Кем Шаллыда яшәгән бар? Монда бар шундый әйберләр инде, подъезд язылган. Ягъни менә шулай Шаллы. Ягъни бу рәсем нәрсә турында иде. Шулай хәзерге вакытта заманча мәдәният, татарча мәдәнияте, ул урамга чыга. Әйме, һәм ул менә мондый була ала. Гомумән, әгәр дә без сөйбез икән татар мәдәниятен турында, гадәттә анда нәрсә күрсәтәр безгә? Алмаш ханның Болгарда сәяхәте. Яисә белмәм дә, Салих Сайдашев, Кәрим Тинчуринны подвалга яба, фантазия. Вот, то есть ниндер менә шундый горур әйберләр, ләкин Наиля менә бик гади подъездны ясый. Бу подъезд миңа якын, минем кичкән чакта шундый подъезд булган иде, менә бу хәрефләр буенча мин өскә йөрмәләп йөргән идем. Козырекка. Әни күрмәгән. Яисә әни күргән. Вот, шуңа күрә мондый әйберләр миңа бик якын, мин мондый әйберне күбрәк күрәсем килә. Киноны кабыз, пожалуйста, кино дип. Если очень просто вместо осла поставить, просто с коровой. Сама идея меня интересует. Именно ведь не вот оторванная, но именно безумно хоть так широко было. Кишинен тормошен именно сайраша курсетрейки. Не обязательно же прям как просто вместо осла поставить корову и просто начать снимать. То же самое, но просто с коровой. Сама идея меня интересует. Именно ведь не вот оторванная, но именно безумно хоть так широко было. Кишинен тормошен именно сайраша курсетрейки. Именно вот так все сжато, жестко вот снять. Почему вы называете своих актеров моделями?
Я не хочу называть их ни актерами, ни исполнителями. Bu Baybulat Batulin 0,5 isimli kinosi. Bik hurmat etgan Almaz Degredinov birdan bir Tatar kinosi turida butun Tatar kinosini qaragan, uning turida litsenziya yozgan Almaz aytdi, bu meni birdan bir yaratgan Tatar filmi deb. Ул Slon saytында бар, Slon.ru saytында кіртесі 0,5 Байбулат Батулин. Анда фильмнің сюжеті бір егет инде Шакиров исеме, Альбер Шакировның кім бола соң? Энесе була. Ол фильм төшерергә тирек, ремейк. Һәм ул, естественно, төшермей, чөнки ул ялкау. Һәм Байбулат камерасын алып, аны артыннан йөри. Аның теге фикерләрен яздыра инде. Бик аңлаешлы фильм. Бик теге ничек күңелгә ята ул, чөнки без барыбыз да ялкау. Хәзер дә инде. Бумында бернинди теге татарлык хәйбер турында бер сөйләшми, беркемдә кәләпүш монда кимей, теге махсус рәвештә беркемдән дә теге шан калкмый әйтми инде, без бетәбез, яисә без яңарабыз. Бу гади фильм. Кешеләр монда кайвакыт татарча сөйләшә. Бу гади тормыш. Безгә андый фильмнар җитми. Сез үгез күрәсез. Моны төшерер өчен Байбулат хәтта ут алмаган үзенең өчен. Просто камера алган да мин һәм мондай фильм төшергән. Сезнең барыгызда шундый телефоннар бар. Сез барыгыз да документаль фильмнар төшерә аласыз мәсәлән. Мин аңлам, менә кешеләр гомумән нидер матур картинка эзлиләр. Мәсәлән, матурлык күрсәтәләр. Сезнең тормышыгыз матур түгел дөресен. Сезнең тормышыгыз катлаулы. Минем сезнең тормышның катлаулыгын күрәсе килә. Киләсе слайд. Бию, пожалуйста, кабыз, бию дигән идем. Bu егетнең исеме Илнур. Илнур минем перформанста катнаша. Перформансның исеме архитектура биете. Илнур, ялгышмасам, меховой фабриканы бии. Илнур аңлавычы ДЦПшник. Бик кызык татарча яшәй инде теге ул яшә, но беләсең ничек ДЦПшник яшәй инде авысынып. Ләкин ул ДЦП белән авыру булагач, үзенең тәнен тулысынча белә. Нәрсә аның тәне эшли, нәрсә эшләми, барсын беренче. Мин аны шуңа күрә чакырдым. Бу перформанска теге не потому что меня жалею, жаль түгел миңа. Ул искиткеч матур. Сән беренче тапкыр башка перформанстан күрсәгез, алар анда башка шундый авыр кешеләр белән бергә бииләр. Мин башка шундый матур бию күргәнем юк. Чөнки кеше бөтен тәнен аңлый, ничек аның теге кулы, беләге, дизе хәрәкәтләнә, һәм ул никадәр күп көч кирә, никадәр эмоция бирә бу әйберне күрсәтер өчен. Ягъни бию гомумән минемчә бик шундый перспектив нәрсә. Шулай биюне аңлар өчен тел кирәкми. Юкка гына мәсәлән Нурбек Батулланың теге бөтен проектларына кеше килә. Он беренче сөйләмәй ишен документта. Менә саксык бәйте. Күрсәтә саксык бәйтен. Һәм кеше килә, һәм аңлый ниһаять нәрсә соң саксык бәйте. Менә ике ел алган малай, менә каргыш, һәм башка ачыш. Шуңа күрә беренчедән минем теләгем күбрәк шундый хәрәкәтләр булган чорал булса иде. Икенче яктан миңа гомумән менә мондый кешеләр җитми. Чөнки без Илнур кебек кешеләрне алмаганда, без никадәр бер аудитория не булдыбыз. Инклюзив белән эшләү гомумән ул теге ниндер социаль чара түгел, без аларга булышабыз. Оны аңлар кирәк, без аларның мөмкинлекләрен кулланабыз. Чөнки алар бик көчле кешеләр, алар бик матур кешеләр, һәм әлбәттә алар белән эшләргә кирәк. Давайте киләсе слайд. Кеше инде аңлады. Әдәбият. Biraz купалык инде. Шәһәр үзәгендә тынлык эзләп, колакчыннар сүтәм каушый, түземлеге беткәй. Шүрлеге беткән бөке көе Земфирага каршы көрәш башлый. Баш биемне ашый промоутерлар, төпсез күңелемне тикшереп, шәһәр әле сине меңләр тыңлар, бир тынычлык сорыйм үтенеп, кесә тулы транспорт билетлары чәчләремә сеңгән төтен исе. Мине сыендырган коммуналь йорт ерак хыялымның нәкъ киресе. Йомшак юрганыма кат-кат төренеп, көтәм кайчан җылы бирүләрен, әлегә салкын торбаларда уйный шат күңелле күршеләрем, сентябрьнең соңгы көннәре. Бу Лилия Низамова язган шигырь. Лилия 20 яшь. Ул үзен күрсәтте моң площадкасында барган чын татар спектаклендә. Бик теге
ну, спектакль сөйткенде кішкентай шыға, это мен татарша не понимаю, что я не татарка, что ли. В общем, Лилия шыққанда анда шындай монолог белән аның журфагында татар отделениесында ике кеше татарча аңламагач, алар барысы да русча укыйлар иде беренче курста. Вот. Ягъни бу шигырьләрдә күренә инде, ул үзенең тормышы турында сөйли. Әйме, теге монда юк, теге кайсы кайында кайсы син. Или тормыш мине өйрәтте, яламаска өйрәтте. Ну, то есть монда гади генә кыз тормышы, монда бернинди зур сүзләр юк. Гоман шулай ук мондай әдәбият миңа бик кирәк. Бәлки аны кемдер әйтер, бу теге шын шигърият түгел ич монда теге. Кайсы монда бик образлар. Үзем турында сөйлим, менә бар бер җыр шунда Китмә Казаннан исеме җыр. Аның тексты Китмә Казаннан урамында асфальт салдылар. Китмә Казаннан карлар ниһаять кузгалдылар. Китмә Казаннан арткы рәтләрдә шыксыз тынлык, шәһәргә кирәк караңгылык. Һәм яңа бер тәнкыйтьче әйтә: "Ничек инде бу сезнең гади генә сүзләр бит инде. Кайсында Китмә Казаннан, монда Муса Җәлил яшәгән. Китмә Казаннан, Тукайбыз", мен әйтәм, сез чынлап та ул үзес кеше шәһәргә киткәндә, ул Тукай турында уйлый. Юк, китмим инде. То есть кеше гади беләр турында уйлый, әйме? Һәм кеше әгәр дә әдәбиятны укыйган, шул гади беләргә тартыла. Бөтен әйбердә паус кирәкме дөрес әйткәндә? Әйме? Гадилек ул теге начарлык түгел ул. Киләсе слайд. Мехмарет, бу аратаңлы итерле, бу төнге булгар, әйме шәһәре. Гуман Мехмарет турында сөйләгәндә бик авырай бер. Безнең бар никадәр булгар Мехмарете, безнең бар 18-19 гасырда төзелгән мәчетләр. Ләкин менә күпме без күрәбез, Мехмарет кайда алга бармый дип әйткәндә. Бу минем ачык сорау. Бу Кара Пулат, һәм менә без Кара Пулатта калган кебек әйткәндә. Чөнки бер яктан кеше аңламый кая барырга, икенче яктан кеше үзенә шундый теге вазифа алмый, менә мин моны эшлим дә бу татар бер булачак. Шуңа күрә мин моны теге диагноз була практиканы күрсәтәм. Киләсе слайд. Компьютер наверное бездә булмый. Бармы соң компьютер уеннары? Татар телендә булмый. Рашат ясады. Вот Рашат килсә иде монда. Һәр кеше уен ясаса иде, бик зур файда булыр иде. Киләсе слайд. Бу минем соңгысы Unity, ягъни бердәмлек. Сез беләсездөр, безнең бу көннәрне 3 чара уза. Сезнекенә түгел. Татар форумы, Шәм базары һәм менә безнең Таткульт фест. Таткульт фестта без бик канәгать бу елгы программа белән. Чөнки монда төрле кешеләр катнаша. Иң төп әйбер безнең һәрбер чарада, мәсәлән, бер төркем музыкантлар, яисә башка шәһәрдән килгән махсус кунаклар, яисә медиа рәссамнар. Мәсәлән, мин реклама ясыйм. Сәгать 5-тә мультимедиа зонасында кайнар төркеме мин Илдар Якупов белән яшим. Илдар Якупов бик данлыклы Петербург медиа рәссамы. Ул нинди генә биенналарында күргәзмәләрдә катнашмады. Ул безнең өчен теге без уйнаганда генератив медиасы. Әйме? Һәм ул әлбәттә без әйтмибез, әйтә Илдар татар чарасында катнаш. Юк бит инде без әйтәбез, менә без кайнар төркем, менә безнең җырлар. Син алышаса, әйдә катнаш дип. Ул прикольно, типа, давайте сделаем. Всё, монда вот бу бәлки бик гади фикердер инде. Ләкин без гомумән менә ул Таткульт фест дип аталса да, без монда теге бер татарлык, горурлык та сөйләшмибез. Мәсәлән, без монда сөйләшәбез тел турында. Таткульт фестның бу елның темасы тел. Әнәсә тел, тел ул корал, тел ул әлифба, тел ул образлар, әйме, тел ул аралашу усулы. Менә без монда аралашабыз. Төрлечә. Сүз белән генә түгел, образ аша, рәсем аша, ут аша, тавыш аша. Монда бик төрле музыка. Мин һәрберсе турында сериалам, һәм әйтәм, мәсәлән, бөтен музыка монда татар музыкасы. Чөнки мин татар музыкасын күп нәрсә беләм инде, мин шулай әйтә аламдыр. Монда күп нәрсә күрәм, менә татар икәнлеген. Мәсәлән, Шаду төркеме ул чуашлар, ләкин беләсез, чуашлар ул безнең якын булганнар. Әйме, Шану сүз нәрсә ашаган монда Шану. Шану, Шану. Вокалистканың исеме Вера. Вера булгач Шану, исеме Шану. Һәм фәлән, әйме. Гомумән, минем төп фикерем нәрсәдә? Татарча мәдәният трендлары турында әйткәндә, беренче әйбер ул күптөрлелек. Икенче ул иркенлек.
Гоман без шундай стадияда хәзер вакытта без беркемгә дә бернәрсә дә мәҗбүр түгел эшләргә. Әйме, без теләсә нәрсә эшли алабыз. Без бәлки соңгы булмаса да пропасть янында торабыз. Һәм әлбәттә безне беркем дә әйтә алмый, без дөрес эшләмәдек, без тырыштык. Әйме, по крайней мере, я попробовал. Мин гаять шуны әйберне әйтәм инде, Дустым Нурбек. Әйткән иде бер тапкыр безгә әйткәннәргә кирәк, ә мин әйтәм безгә кирәк каты ялгышырга. Безнең буын бик каты ялгышырга тиеш. Һәм башка буыннарга күрсәтергә тиеш, монда барырга кирәкмәс иде. Бәлки без корбаннардыр. Бәлки безнең тормышыбызда бернинди премиялар бирмәсләр. Без сәхнәгә чыгып, бездә алкышлаулар, безгә хатлар бирмәсләр, ләкин без менә барырга кирәкмәслек юлларны күрсәтербез, ләкин никадәр рәхәт ул кайвакта ялгышырга, әйме, һәм үзенең хаталарны аңларга, булман гыйбрәт алырга. Шуның белән мин тәмамлыйм, рәхмәт сезгә. Саулар, тәкъдимнәр. Бәлки кем кофесы бар? Сораулар булмаса, без икенче темага күчәбез. Хәзер монда чакырам Энҗе Дусаева һәм Илдар Хәбибуллинны. Перерыв ясап тормыйбыз, чөнки без вакыт буенча җитешмибез. Чөнки бу воркшоптан соң төшке аш вакыты обед булачак һәм ул 1 сәгать анда ял итәргә вакыт булачак. 5 минут кирәкми? Исәнмесез? Часть людей знает. Гафу итегез, мин русча алып барам, но татарча аңлыйм. Можно со мной по-татарски, да, вопросы? Я немножко представлюсь. Меня зовут Энҗе Дусаева, я историк-культуролог. И мы здесь с вами будем сегодня говорить о культурном программировании. Пожалуйста, поднимите вообще руки, кто знает, что такое культурное программирование. Вопрос такой следующий. А кто-то когда-то сталкивался с культурным программированием? Ну вот бывает так, что не знаешь, что это такое, но пришлось столкнуться. А есть тот, кто занимался культурным программированием? Ну вот очень интересно, да, и мы сегодня с вами где-то минут 50 будем говорить о том, о чем почти никто не знает, еще реже сталкивался и почти никто не занимался этим. И здесь, наверное, нужно пару слов сказать о том, чем я занимаюсь, для того, чтобы было понятно, почему я тот человек, который с вами будет обсуждать ту тему, про которую вы ничего почти не знаете. Так получилось, что 2,5 года я занималась вместе с коллегами большой такой работой, концепцией создания исторического центра города Казани. Мы по распоряжению президента Республики Татарстан исследовали город наш, мы исследовали идентичность, мы исследовали казанскую идентичность. В чем, ну, собственно, принципиальное отличие, да? Мы пытались понять, что представляет собой город Казань, чем мы отличаемся от других городов. Вы вот здесь приехали из разных городов и можете сказать, что казанцы – это люди, которые себя позиционируют, ведут, чувствуют как-то по одному. Когда мы приезжаем, может быть, в Екатеринбург, мы точно понимаем, что Екатеринбург – это не Казань, или вот Челны, например, да, или Нижнекамск. В Перми, вот я буквально недавно вернулась из поездки, мы точно понимаем, что это, ну, как бы, это не Казань и не какой-то другой город. И что же тогда составляет основу идентичности того города, где ты живешь, или работаешь, или куда ты приехал? И, собственно, этим мы занимались с коллегами. Вот здесь сидит и Радив Кашапов, и Айрат Файзрахманов, и Ленария, да, сидит.
И, собственно, мы занимались не только вот нашей группой, мы работали с горожанами, с активистами, с членами сообществ, пытаясь понять, что же отличает нас от других людей, да, от других жителей разных городов. И, собственно, я бы хотела сегодня как раз с вами об этом поговорить. И параллельно, ну, собственно, мы занимаемся как раз тем, что пытаемся понять, а что же может в городе происходить разного. Например, я уверена, и в ваших городах есть много пустующих зданий в центре города. Есть такие? Поднимите руки, если... У нас есть такие здания. И мы все время думаем, и на самом деле не только мы, администрация думает, а что же мы там в этих зданиях можем делать. А иногда бывает так, что в зданиях есть какие-то активности, уже происходят, но, например, они не отвечают запросам. Тоже, наверное, вы сталкивались с этим, что делают что-то не то, что, например, мне самой хотелось бы, чтобы там происходило. И вторая сфера моей деятельности, она связана с тем, что я поставила 2 спектакля. Первый – это пластический спектакль в доме Ушковой. Кто знает, что такое дом Ушкова? Вот, Радив там поднял руку, потому что он был на этом спектакле. Мы его поставили совместно с Маратом Казихановым. Это такой пластический променад, рассказ о духе этого дома. И он, можно так сказать даже, да, локальной идентичности, о том, что я представляю по материалам исследования об этом доме. И самое главное, какой формат может быть после того, как этот дом запустится после реконструкции. Это такая попытка тоже социального, да, и культурного активизма, когда я предлагаю форматы того, что может быть здесь происходить. И вторая – это опера «Променад Юл», которая проходила в Адмиралтейской Слободе. Мы начинали от СИЗО и заканчивали на Старом мусульманском кладбище по мотивам произведения Гулгалика Исаи Юсуф. Это тоже один из вариантов работы с локальной идентичностью, когда мы рассказывали о месте, ну, собственно, где происходят вот эти действия. У меня предложение такое. Давайте 2 слова, Ильдар, расскажете о себе, и потом мы будем работать, наверное. Ильдар Хабибулин, Екатеринбург, уральский парень. Мы начинали все в 2007 году, когда создавали организацию, татарскую молодежную организацию ИШЕН. Я был и председателем, и другие должности в ней занимал. Потом какое-то время отдохнул от всей общественной деятельности, но, как сказать, этим можно один раз только заняться, уйти оттуда нельзя. В 2018 году начался проект в Екатеринбурге «Татарская свобода». Мы начали в историческом центре продвигать и татарские особняки, и рядом с ними, то есть объединять это в одно пространство, я об этом еще расскажу. Ну и информационной деятельностью занимаюсь, руковожу порталом ural.tatar, чтобы доносить на определенном уровне всю информацию до уральских наших татар и российских. Все, думаю, хватит пока. Тогда я предлагаю, ну, собственно, начать с культурного программирования. Итак, как вообще появился этот термин? Есть такое понятие city planning и cultural planning, который на русский язык просто перевели как культурное программирование. И здесь есть такой момент, что как будто бы необходимо людей программировать, да еще культурно. Да? Это такая, ну, можно сказать, колонизация, когда работают с людьми с тем, чтобы их окультурить, а они потом будут окультуривать территорию. Но мы с вами уже здесь живем и, собственно, видим и территорию, где мы живем, и видим людей, и мы понимаем, что это, конечно, такие разные процессы. Можно, например, исходить из другого. Можно заниматься исследованием территории и каким-то образом с ней работать. И получается так, что нередко не только человек определяет ту территорию, на которой он живет, но и территория начинает определять человека, который на ней живет. Я вам могу сказать, что на своем примере я чувствую на себе влияние того города, в котором я нахожусь. У меня есть опыт проживания довольно длительный в Москве или в Болонье, где я работала в Болонском университете. И я точно знаю, что я, инже, которая живет в Казани, не равна себе, которая живет, например, в Болонье или в Москве, или которая там гуляет по улицам Перми или Уфы. Что это всегда, ну, будут какие-то разные стратегии и поведения, и ощущения себя в городе.
И здесь можно привести пример с Горьковско-Аметьевским лесом. Если кто не знает, вот здесь и Айрат Файзрахманов есть, да, который занимался, ну, собственно, проведением переговоров. О чем идет речь? Это была довольно маргинальная территория. Я жила там недалеко, когда была маленькой, где были проститутки, люди бездомные, и собачники там гуляли, да, и при этом там гуляли мамы, лыжники и так далее. И после того, как, ну, там, после долгих переговоров территория поменялась, изменились сценарии поведения, когда просто появилось освещение, хорошие дорожки, лавочки, ну, как бы часть, не часть, да, ну, на самом деле часть сценариев изменилась. Я видела ваши анкеты. Скажите, пожалуйста, кто готов сегодня обсудить вопросы, которые, ну, есть вот такие насущные, связанные с программированием, вообще с пространством? Там было не так много, вас, по-моему, 5 или 6 было. Вот я предлагаю нам поступить таким образом. Вы представляете, я сначала думала, что, может быть, мы как-то по группам поделимся, но вижу, что нас на самом деле не очень много. Я предлагаю сделать так. Вы представляетесь, говорите, какой, ну, как бы у вас есть запрос, и какие-то вещи я буду здесь фиксировать. Я предлагаю такое сделать, как brainstorm, чтобы мы с вами, ну, те, кто уже сталкивался, да, или те, кто не сталкивался, но хочет посмотреть, чтобы мы прям посмотрели шаги, какие мы можем пройти в этом, да, и у нас все-таки есть здесь люди, у которых есть опыт, так, чтобы мы, каждый из вас, после этого могли что-то полезное для себя вынести. Пожалуйста, может быть, с вас начнем тогда. Урыннан сөйлейме, осқарақ түшейме. Гүзәл, Шалыдан, Урбан Татар бірләшмәсе. Біздің шундый бір кейс бар деп әйтемісің инде. Біздің узган елны Шалыда Шалы театрының бинасы яңартылды. Һәм ул Зяб бистәсендә урнашкан. Зяб ул маргинальныйрак урын. Һәм әлеге бина ул әлеге ДК-строитель була. Аннары анда Колизей дигән күңел ачу комплексы урнаша. Һәм 90-нчы елларда анда шундый теге эшләр китергә сауналарда була, нәрсә генә булмый инде. Һәм аннан соң ташландык хәлдә булганнан соң инде аны театр бинасы итәргә булалар. Һәм хәзер безнең шундый Зяб бистәсендә театраль парк яңартылды һәм театр бинасы барлыкка килде. Ләкин театр бинасыннан тыш безнең менә төп коробка ул театр. Театр янында пристрой, молодежный центр дип аны уйланган булган. Ләкин безнең хәзер шундый теге ниндидер проблемалар туа башлады. Нәрсә ул? Коворкингмы ул, ниндидер яшьләр үзәгеме ул, ниндидер мәдәни үзәкме? Без менә социологический опрос та уздырдык. Шәһәрлеләрнең нинди запрос бар бу мәйданчыкка. Аннары шулай ук воркшоп уздырдык яшьләр белән. Без аңлыйбыз нәрсә, ничек, нинди юнәлештә барырга була, ләкин нәрсә ул тоемлый алмыйбыз. Иҗат берләшмәсе булырга тиешме? Менә шушы театр каршындагы яшьләр мәйданчыгы аның программалау дигән проблема бар. Менә шундарак. Аңлата алдым микән? Смогла объяснить, нет? Да, сейчас будем разбираться. Да, хорошо. И вообще театр находится не в центре, ну у нас как бы и нет в центре города, находится, да, у нас нет исторического центра в городе. Не исторического центра, но мы просто исследовали город Челны, и вот, собственно, я думаю, слышно же, да, и без микрофона, когда мы просто когда вот буквально недавно с Гузель тоже общались, мы исследовали Челны, и вопрос в Челнах. Есть города, в котором более или менее понятно, где находится исторический центр. Так ведь? Это то, что называется ядром города. Челнинцы говорят, что у них нет центра города, но, на мой взгляд, их просто много, и они разные, они каждый выполняет свою функцию. И в этом смысле, да, ну как бы вот это понятие размыто. То есть первый вопрос, я так понимаю, то, что он находится на отдалении и вот в какой-то другой, потому что первое, собственно, с чего можно и хорошо начинать, это как раз опрос, да, понимание того, какие запросы есть. Это вообще идеальная ситуация, когда вы можете спросить. И второй... Да, я еще такой забыла важный момент. Театр, он же функционирует, как бы он показывает спектакли.
театр, в принципе, ну, такое в какой-то степени закрытое учреждение. А молодежный центр, он предполагает, что в любом... Я представляю это что-то вроде как Китапхане Казанского. То есть ты можешь прийти, там есть отдельная коворкинг, а-ля коворкинг-зона, есть буфет, то есть там можно прийти, поработать. И это предполагает некую открытость, как формирование общественного пространства и бигзур ихтияч а-ля майданчика. То есть все такие смотрят, проходят, я хочу здесь посидеть, поработать, а зайти можно, а как это будет? То есть вот очень много запросов именно как на коворкинг-зону. То есть вот как совместить, опять-таки, если это будет вечернее время, у нас идет спектакль, а у нас или во время репетиции, чтобы это как-то ночь буду элегамиданчик. Вот очень много вопросов, и мы пытаемся это... Целевая аудитория это молодежь или шире? Молодежь в основном, молодежь. Ну, молодежь, да. Ну, анда эле НГПУ янда, то есть университет, то есть студентлар. Һәм минемчә ул 18-35. То есть мәктәп укучыларына ул кирәк түгел. Нигездә менә 18-35 яшьтәге кешеләр яшьләр. Золотое время. Да. Гомумән безнең күп кенә үзәкләрнең проблемасы ул шундый ябык кеше уйлый, менә бу ябык, монда кирип булмый. Монда нәрсәдер эшләп булмый. Безнең Казаныбызда да андый урыннар. Театрга да шундый әле караш әлегә. Һәм бу күпчелегебез өчен чынлап дигәндә проблема. Уфа театры, Оренбург театры, татар театры. Анда да ул ачыкмы башка кешеләр өчен? Гомумән татар кешесе өчен генә түгел, ул башка кешеләр өчен дә ачык булырга тиеш. Ул яктан Екатеринбургның анда музее, Агафуровлар музее, ул менә ачык бит. Анда һәрбер кеше керә ала һәм татар мәдәнияте белән таныша ала. Әле ул Агафуровларның музее ичмасам 100% яхшы рәвештә, ну, төзек хәлдә түгел, әмма кеше керә, белә, аңлый, таныша һәм менә бу проблемалар һәрберебез өчен чынлап дигәндә уртак. Безнең театрда инде понимание бар, җитәкчелекнең дә, безнең дә. А как это на деле работает, мы не понимаем. То есть как заходит человек, в какие зоны он может попадать. И, то есть это, если это основной зал, то он явно туда пока не может пройти. Театр администрация для сөйләштегез? Без элемтәдә, без эшли, без... Ну вот экспертлар фикер җитми. То есть или какой-то опыт, что-то такое. Кто-то, может быть, Дарга карыйм да. Шундый запрос барлыкка килде. Мин Самара бармын да, Самара шәһәренә. Самара килмәде, кызганычка каршы. Безнең күп җирдә бит татар бистәсе бар. Менә Самарада күренә менә бу чынлап татар бистәсе, менә мәчет, менә элекеге мәдрәсә бинасы, менә татар йортлары, менә шундый бизәкле тәрәзәләр белән дә. Самарада бик көчле шәһәр яклау хәрәкәте, градозащитное движение. Том Сойер Фест дигән фестивальне ишеткәнегез бармы? Ул Самарада туды. Шул вакытта Екатеринбургта ул яктан тарихи һәйкәлләрне, тарихи биналарны саклау ягыннан шулай Екатеринбургта көчле. Юкка гына түгел, Илдарны менә монда чакырдык һәм гомумән Илдар аңлавынча тарихи һәйкәлләрне яклау хәрәкәтендә катнаша, ну, градозащитное движение. В целом Екатеринбурга активно, да, принимает участие. Миңа калса, менә Самарада да менә шундый экспансия ясарга яхшы булыр иде. Татар бистәсе программированиены белән таныштырып, Самарадагы градозащитный хәрәкәтне, шәһәр яклау хәрәкәтен моны белән таныштырып, Самарада татар бистәсе белән нинди нәрсә эшләп була. Анда все төзек, анда матур, анда мәчет утыра, традицион форматлар бар. Ә менә бүгенге заманча хәрәкәт өчен ул әлегә ачык түгел. Вот, понятно, не очень хорошо говорить о Самаре в отсутствии самих самарцев, да, но вот у меня такое предложение, может быть, даже кыскыны
сделать такую серию лекций, приехать в Самару, они примут. Рассказать о примере Екатеринбурга татарского, о примере нашем казанском. Вот. И встретиться как раз именно с городозащитным движением, соединить городозащитников самарских, активистов, сильных активистов, Самарда кишле татар өзегі, и Екатеринбург тәжірибесін, и, бәлки, Казан тәжірибесін. Мне кажется, вот, да, вот мне кажется, такая экспансия, она была бы интересна, культурно, не знаю, просветительская, что ли. Единственное, мы чуть отошли от того, о чем говорила Гузель. Тогда мы, может быть, закроем вот этот вопрос, и потом вернемся к Слободе, потому что, собственно, мы с Ильдаром проговаривали, что он как раз в конце этим просто закончит и расскажет. Но я думаю, что есть какие-то комментарии по поводу запроса, Гузель? У вас? Во-первых, надо еще это увидеть, какая там площадь, да, то есть на каких условиях вы это все получаете, сколько народу сейчас там бывает, какой у вас актив. Вот эти вопросы еще есть, и уже после этого думать, что с этим можно делать. А вот именно коворкинг, да, то есть это одна из ключевых целей, потому что, должен человек приходить, что какую-то выгоду получать, особенно студенты, они должны где-то заниматься и, соответственно, тусоваться, не знаю, может какая-то чайная, кофейня, если это реально в этих масштабах сделать. Я все равно, еще раз, я все-таки не совсем до конца поняла. То есть вопрос сейчас конкретно в программировании того, как это будет в сценарии. Я правильно понимаю? Вот я могу просто сказать про то, как делала бы это я. У вас же есть конкретные запросы, конкретные сценарии, которые вы хотите, чтобы там были. То есть у вас есть там, я не знаю, коворкинг, там кофейни, да, о чем там говорил Ильдар. А что еще вы хотите, кроме этого там делать? Или это поточнее, может, сформулирую, если позволите. То есть результат-то какой охота? Чтобы просто молодежь тусовалась, собиралась или что-то Да, другое? это тусовочное место, условно, куда стекаются очень классные креативные люди, и мы будем открыты и реализации каких-то проектов, например. Но мы точно пытались проводить какие-то мероприятия, перформансы, там, фестиваль Медаташи Селешен. И им нравится, они хотят сюда приходить, что-то делать, но запрос еще в том, как в одном помещении уживаться и театру, и нам. Вот такой у нас вопрос есть. Но здесь как раз все от результата исходит. Не к тому, что мы сейчас соберемся, а потом что-нибудь придумаем. Сначала придумать цель, к чему стремиться, да, вот у нас есть проект такой-то, да, вот в Екатеринбурге у ребят Ешен есть татарский разговорный клуб, да, как один из вариантов. То есть это не изучение татарского языка, не просто чаепитие, а это татарский разговорный, который все это совмещает. Они собираются, пьют чай, какие-то у них там мини-занятия, да, в свободной форме, и они могут там на русском, на татарском общаться, вот у них тусовка. Но это такая больше неформальная. Если вот это как один из вариантов, то привлечет, наверное, молодежь. И вот, соответственно, подобные какие-то проекты, если продумать там парочку хотя бы каких-то пионерских. Может быть, речь еще идет о том, я бы, конечно, про экономику. Вот я тот человек, который долго вообще не думал про экономику, а теперь понимаю, что это основное. И здесь, мне кажется, по крайней мере, те эксперты, которые здесь сидят, могут вам в чем-то помочь. Я не знаю, можем там отдельно списаться. Я с экономикой не сильно дружу, но условно можно написать просто какие-то конкретные мероприятия, прям расписать, день, и, какие часы, и как это... Я так просто понимаю, что это не так возможно, как, например, в пространстве МН, которое изначально программировалось на то, что там вот этот есть куб, да, но все равно, мне кажется, это просто можно посчитать. Количество мест, там, метража, количество запросов. То есть в любом случае здесь будет запрос, здесь будет в любом случае помещение, и здесь будет время. И будет отдельно экономика, потому что часто так делает. И вот Мария Леонтьева, с которой я работаю, любит пример приводить из Уфы, торгового центра, который, собственно, благодаря тому, что он перезапустился, я, к сожалению, не помню, как он называется, но суть в том, что это было что-то типа умирающего ЦУМа вот в Казани, я думаю, каждый из вас знает, Lifestyle, наверное, называется.
торговый центр Башкирии. Так вот, он находится тоже, ну, не в самом какой-то там центральной части. Суть состоит в том, что туда пришел человек, который занялся, собственно, исследованием, ну, как бы всего вот этого центра вкупе. И потом предложила, вот я так понимаю, балет Тодос и школа-студия Хабенского, они платили хорошую аренду, сидели на хороших площадях, но были люди, которые создавали трафик, и где-то были сначала бесплатно или на какой-то льготной аренде. Так вот, благодаря этим людям уникальных посетителей там увеличилось, по-моему, до 3000. Или, ну, суть в том состоит, что вот эти мелкие арендаторы в конце выросли в крупных арендаторов. Этот стал торговый центр привлекать вообще всех уфимцев и зажил другой жизнью. И здесь, наверное, тоже речь идет о том, что мы знаем, что, естественно, театр, ну, как бы он является ядром. Но мы внутри можем какие-то вещи и сценарии просто вот так отдельно считать. И вот здесь, мне кажется, очень хороший пример Гузель продемонстрировала, что в любом случае это начинается с исследования. И это может быть небольшой, например, соцопрос, это могут быть просто фокус-группа, когда вы приглашаете людей, которым может быть это интересно, и с ними просто поговорить, что они хотят. Потому что так часто бывает, что люди про нас думают, что мы хотим одно, а на самом деле мы хотим совсем другое. И, например, параллельно можно продвигать то, что хочется вам самим. То есть, отвечая на запросы, на коворкинг, я, например, могу сказать, что в Национальной библиотеке Республики Татарстан мне иногда гораздо больше хочется людей читающих видеть, чем тех, которые пьют кофе просто и болтают друг с другом. Но я понимаю, что это тоже запросы, бывают разные сценарии, для этого нужны разные форматы. Не знаю, Гузель ответила на вопрос. Учитывая мой четко не сформулированный запрос, вроде да. Но мне очень понравился мысль про сценарий расписать. Просто расписать их отдельно, можно потом просто в личку. Не хотела взять бар ДК какой-нибудь, Узяктет Угель, да? То есть, естественно, там торговый центр Башкирии, то есть там очень прикольное место на самом деле. Если естественно, что там еще у тебя было? Библиотека, Национальная библиотека Татарстана, которую год людей не пускали, а потом говорят, заходите. Да. То есть, барки сям барм на КЦ Московский, у Узяктаур наш Маган, и у него те же самые проблемы, у них тоже шикир, как-то может по-сходному действовать тогда. Просто мяло им сильно интересно. Вот зяб. Сесамлам, да, автобус хотят ирмей, да, то есть нельзя из окна увидеть, что там строится, да, то есть он рати шлойдер шварга, пойдер борга. И не самый привлекательный театр, откровенно говоря, не то, что у него такой, надо зайти. Он явно даже фотографируется как-то непонятно. Нет, фотографируется, инстаграмное место, все шоу. Хорошо, ладно, это в общем, то есть она проблема, да, такая, что, во-первых, по-моему, что кирге йоры, даже указания этого нет. Да, второе, нет того, чтобы синанда вообще ергатишься. Бәлкім сен оңарға, что узяпны на территории. У шахарной территории тугель. Не надо то, что весь город туда приходил, да, Бәлки сен зяптен нәрсе бар. Зяпл такая крутая территория, да, все-таки. Анда біз әгерде айтабыз, шалған мен ел екен, ушол яқтан башланған. Шалына бишеге. То есть, я про это говорю. То есть, мне надо сочетать мимо, да, сценарий-то понятно, но не хватает изучения территории, главное, сознание барит изучение территории. И вы понимаете, кто там тусуется, кем на себя киряк, мы бәлки не только яшьләр, бәлки яшьләрдән башламый, бәлки даже әбиләр кирегә тиеш, а уже әбиләрдән соңлыклары киләчәк. То есть не надо этими всегда известными ходами делать. То есть я когда Казан тугыр икән был, это значит не казанский сценарий совершенно. Казанский. Собственно, и в Казани не все сценарии работают, и тот вопрос, который сейчас поднял Радив, это вопрос про локальную как раз идентичность. Локальная идентичность и, собственно, о том, про память места и про дух места. Потому что параллельно с теми вещами, собственно, которые исследовали, можно через проблематизацию того самого места, истории и места, сделать вообще, чтобы, например, Зябь, он же прям сильно отличается от всех других районов Челнов.
Я не знаю, вот у меня не было ощущения, что я переехала из старого города в новый город. Ну, как бы новый город выглядит ровно так же, как старый новый город в Челна. Я переезжала. Он, конечно, я здесь немножко утрирую, но вот этот интересный момент, когда вы проблематизируете и начинаете вокруг выстраивать вот именно вот этого места. То есть не просто вокруг даже там татарской идентичности, а когда вы начинаете говорить, вот, что вот это место есть. Радис, спасибо за дополнение. Менің есімім Айдар, Әлмәт районынан келдім. Міне сіз әлігін айттыңыз, орынның энергетикасы, духы турында. Міне бүгінгі күнде Қазанда Ғалиәскер Камал театрын яңа бина итеп, башка орынга төзергә уйлыйлар, ниятлиләр. Сез ничегрәк карыйсыз менә шу идеяга? Гомумән алганда, мәсәлән, мин шундый кеше, күпләр бит инде Казанга килә, Ғалиәскер Камалның урынына күнеккән. Хәзер инде ул Ғалиәскер Камал театры башка җирдә булса, халык аны хуплар микән? Радив так на меня посмотрел. Мы еще не разговаривали. Я могу сказать, что я не разговаривала с теми, кто, собственно, предложил это решение. Вот, я объясню. Просто как автор концепции устойчивого развития исторического центра Казани, в любом случае любое строительство в городе, оно согласуется, с разработчиком, не согласуется, да, но, по крайней мере, нас спрашивают, что мы думаем по этому поводу. Вот мое мнение, как эксперта, мне не очень понятно, с чем связано. То есть я понимаю, почему решили перенести театр. Я, во-первых, до конца не понимаю, что там будет, да, именно в ту часть. Я объясню почему. Потому что типологически мне кажется, что татарский театр там не должен находиться по смыслам территории, потому что там все-таки находится Архангельская Слобода, да, и рядом находится Суконная Слобода. Это все-таки другие территории с другими смыслами. Для меня татарский театр — это такой драйвер татарской культуры, который, собственно, привел к тому, что, не знаю, татары были, в частности, да, к европеизации, образованию и так далее. И мне кажется, что вот эта точка, которая есть сейчас, где стоит Камалский театр, она, символически скрепляет как раз вот забулачную часть, где это такое, если можно называть, бизнес, образовательно-культурный центр татар в Казани. И вот этот, как условно можно его назвать, спальный район татарской, да, Стар-Татарской Слободы, где правили там несколько купеческих семей. Мне кажется, вот он такой, он хорошо стоит в перекрестке. Я бы лично говорила, но я не архитектор, я не понимаю, что там говорит Фарид Равкатович. Я бы лучше задействовала дома, которые находятся, рядом, потому что они же там стоят по улице, вот там, где находится Восточный клуб, гостиница вот это Амур. Не знаю, или как-то по-другому говорила, но я могу сказать, как историк-культуролог, что то место, которое предлагается, на мой взгляд, не соответствует памяти и духу места и тем запросам, которые есть. Это же древняя татарская слобода. Да. Это Кельманбет Бестясе. Я согласна, смотря как давай так, это мое мнение, я согласна, что... Там дачи располагались тех же самых купцов. Согласна. На месте Закабанной мечети была, тут можно спорить, но это мое мнение, я не знаю, Айрат, может, как-то... Проблема с репетиционными же помещениями, с недостатком сцены и так далее, шумный нәрселер бар. И сұраулар көп туа, глаза боятся, руки делают. И как раз вопрос программирования, как запрограммируют эту территорию, тоже, раз уже политическое, саяси, политическое решение есть, театр быть, значит, нужно думать, как программировать территорию, не только вот там татар театры, анда якында нәрсе тагын бар, аны аңларга кирәк. Кабан арты мәчете анда якын, үзенә күрә бер шундай үзәк булып тора, үзенә тарта үзенчәлекле кешеләрне. Может, ул үзенчәлекле кешеләр яңа аудитория булып торыр. Вот сам театр Камала, да, когда он в 1987 году открывался, это тоже было достаточно новое место. И я не знаю, были ли какие-то общественные дискуссии, да,
Но это точно, это место было, ну, по сути дела, пустырь на протяжении 20 лет. И кішілер анда бик көп иялашмаган еді мына бу орынга. Хәзер дә шундый глобаль, ну, алмашу процессы бар, глобальный сдвиг будет этой территории. Вот все зависит от программирования. Что будет там не только... В каком состоянии она была, и что, ну, как мы ее сегодня видим, и как программируются мероприятия, которые там происходят. И от простого йоги, там, я не знаю, там еще чего-нибудь, да, там, например, есть показ фильмов, и Камалский театр тоже принимает участие. Вы можете сходить на спектакль, который посвящен разговору что-то там за столом про кабан, когда приходят люди, которые рассказывают истории, связанные с историей кабана. Это вот как раз то, что может быть. Ксения Шачнева сделала этот спектакль. То есть, ну, тут варианты есть, и тут скорее вопрос такой. Когда вы можете на что-то повлиять, и у вас спрашивают, где лучше, и вы можете предложить, где лучше, и когда есть, ну, по разным причинам решения, и тогда вы думаете, как бы, как это внедрить в ткань города, потому что ведь очень важно, чтобы это работало не просто как отдельный кусок, а чтобы оно работало в городе. И получается так, что мы часто, когда что-то создаем, мы думаем отдельно, да, как, ну, я не знаю, там, вот эту часть покрасил, вот эту не покрасил. А всегда все-таки я вам предлагаю смотреть, что, какую часть и какую функцию вот это. Я бы это воспринимала вообще как орган. Это что для города? Это легкие, печень, сердце, не знаю. Или, может быть, какая-то другая метафора. Потому что я уверена, что любой кусок в городе, он не просто так там существует и выполняет какую-то свою функцию. Я просто хочу сказать, ну вот это место, оно тоже находится, ну, в общем, не в центре города, но его можно по-разному программировать и какие-то мероприятия устроить. Мы про Слободу сейчас, или кто-то, может быть, еще хочет какие-то, что-то обсудить? Вот вы, по-моему, хотели. Можно, да? Зухрана, что по таймингу? Ну вот я думаю, последний, потом Ильдар и... Продолжение темы ЗЯП. Будем челнинские проекты задвигать. Ну вот в Челнах, вот как раз есть ЗЯП, сам завод. Он сейчас не функционирует. Мы ходили там с экскурсией, людям интересно, что там было и что там сейчас. Но и вот у меня такой запрос. Когда я архитектор, когда чуть-чуть участвовала в проектировании генплана Челнов, мы закладывали вот для этого места, для ЗЯПи, то, что это будет культурным центром. Вот, ну, такой редевелопмент, как вот в Москве флакон, винзавод и вот всякое такое. Но потом я уже начала просто в проектной организации работать и слышала разговоры застройщиков, и они как бы его хотят снести и построить там жилье. Но у них вот такие планы, а у генпланистов другие планы. И вот мне просто такой вопрос, ну а что нужно все-таки городу? Вот такой культурный центр, хотя вот мы знаем, что есть театр, и мы вот тоже не можем найти туда каких-то мероприятий, не можем понять, что туда нужно. Или все-таки городу будет нужно жилье. Ну вот как? Ну это, наверное, опрос нужно провести. Вот как такой запрос, нужен ли городу еще один культурный центр, и нужно ли сохранять все-таки такие территории, вот именно как вот бывший завод? Я отвечу, наверное. У нас в Екатеринбурге как раз, как во всех городах России, есть такие проблемы. Жилье нужно застройщикам в первую очередь, даже не жителям, да, чтобы они денег на этом заработали. А то, насколько нужно это городу, опять же, нужно понимать. Вот кроме вас, среди вашего окружения, кто также считает, что нужно культурное пространство? Тоже много непонятно. людей. Но вот надо хотя бы, чтобы какая-то команда собралась. С такими Вот. же
людьми, которые вот любят город, и у нас там вот взять это наша боль, и мы хотим его переделать. У нас слышали, вот когда мы говорим про Москву, про Питер, это как бы одна история, там и бюджеты другие, там и так далее. Можно с Екатеринбургом сравнить, даже не с Екатеринбургом, с областью. Вот есть у нас проект «Лето на заводе», может слышали? Вот в конце сейчас моей презентации там будут контакты, напишите мне. То есть это вообще область, то есть это пригород Екатеринбурга. Там у нас вообще, то есть Урал — это места заводов, где там купцы строили их повсюду на реках и так далее. И там полуразрушенный завод в городе, в Сесерте, который там вообще малюсенький город, который вообще никаких денег нету. И ребята собрались потихоньку организовать проект, придумали концепцию. И лидер проекта выступил где-то там на прямой речи, когда Путин выступал, да, там их заметили, пошел-поехал. Но это пошло не просто, что оно выстрелило случайно. То есть команда профессионалов там работала. Вот как и архитекторы, можете рассуждать профессионально. Но нужны маркетологи, пиарщики, там, волонтеры там, и так далее, и так далее. Я думаю, что это вот, более широкий разговор. То есть ответ на вопрос, что по-любому городу нужно такое пространство, если таких нету в Челнах. Челны — это тоже, насколько я знаю, тоже такой промышленный город, в который просто хочет дышать больше не выхлопными газами и выхлопами труб, а чем-то более интересным. Который переходит на другую, сейчас как раз нужно переход совершить, но Челны пытаются как раз это сейчас сделать. Конечно, нужен. Вот. А как мне объяснили, жилье это просто мгновенная прибыль, причем очень большая и прям сразу. Вот в идеале съездить, да, то есть в Москве, вот так понял, были, приехать в Екатеринбург, там «Лето на заводе» называется, вот пока лето он действует проект, потому что там зимой холодно. Приезжайте, проведем экскурсию, посмотрите, и именно с командой познакомим, то есть там абсолютно открытые ребята, они поделятся всеми фишками, и как куда идти, зачем и так далее, и где найти сподвижников. Я думаю, перейдем уже к Татарской Слободе, осталось минут 15, наверное. То есть мы сегодня говорили много о том, программирование, какие пространства и так далее. Не скажу, что Татарская Слобода Екатеринбурга — это проект полностью реализован, это, можно сказать, стартап, да, уже второй год он длится, но вот на его примере, может, вы что-то себе возьмете или вопросы какие-то возникнут. То есть Татарская Слобода в 21 веке, который мы сейчас продвигаем, не возникла на каком-то пустом месте. То есть это исторический район Екатеринбурга, самый центр, и в нем сохранились исторические особняки татарских купцов. То есть это вот первый дом Зайнетдина Агафурова, здесь сейчас постоянно представитель Республики Татарстан. Дальше. Это самое татарское место в Екатеринбурге, я про него долго не буду рассказывать, то есть там все возможные мероприятия, которые можно придумать, они всегда там проходили. Но это государственный орган, там определенно есть тонкости с этим делом, и, соответственно, вот тут вот одна из наших встреч рабочей группы. Перейду я более подробно о следующих расскажу. Это второй дом Агафуровых, старшего брата Камалетдина. Там сейчас как раз вот Айрат рассказывал, находится музей Агафуровых, и то есть все туристы, жители города приходят туда, узнают в первую очередь уральских, во вторую очередь татарских купцах, то есть за счет этого они узнают, и то есть люди понимают, что татары — это не только те, кто могут сабантуй организовать, да, татары — это купцы Агафуровы, известные не только на Урал, но на Россию и на мир, которые там запустили первые супермаркеты и так далее, то есть богатыми людьми, известными и благотворительными были. Здесь проводила молодежь у нас и исторические постановки. Тут, кажется, Никах был. Дальше, то есть это вот оттуда же. И в целом там это пространство, оно открыто. То есть оно не является татарским в данный момент каким-то центром, да, но этот музей, которому нужно как-то эти площади реализовывать. Соответственно, все что угодно там можно проводить. Насколько у нас наша фантазия работает, настолько можно там этим заниматься. Ну и, естественно, историческую часть поддерживать. Следующий дом Панова-Лебедя, он не имеет татарской истории, но мы его тоже включили в этот проект. И вообще он в комплексе называется «Татарская Слобода Екатеринбурга на пересечении Европы и Азии». То есть у нас один государственный деятель из Татарстана приезжал и говорил то, что давайте-ка здесь сделаем чисто татарскую Слободу, должны быть только татарские дома и так далее. Но мы живем в русском городе, условно, Екатеринбурге, хоть это и история, там башкиры, татары раньше русских пришли, конечно, но на данный момент это русский город. Соответственно, мы будем развивать историю татарскую, русскую, немецкая там есть и так далее. Особняк Миллера, он имеет татарскую историю, то есть это, в принципе, тоже дом 19 века. В 20-х годах 20 века там передали татаро-башкирской общине, соответственно, там лет 30 там была татарская история, там
была библиотека, клуб национальных меньшинств, были различные другие организации. Ну и потом он после войны, коммунальное жилье, и как все наши особняки, многие в центрах, он начал разрушаться. Но в 90-х годах снова передали нам, можно сказать. Сейчас это мусульманская организация владеет, и сейчас он законсервирован, разрабатывается проект, и будет, соответственно, восстановление под мусульманский культурный центр. Не мечеть, а так, чтобы туда могли прийти и русские, познакомиться с исламом с точки зрения культуры. Мы там проводим субботники, пока у нас не было проблем там, с некоторыми нормативными актами, мы хотели там сделать пространство, как вот я говорил, лето на заводе, пока оно там полуразрушено, проводить там лекции и так далее. Но сейчас там управление госохраны палки в колеса ставило, поэтому пока вот оно законсервировано. Всю эту территорию объединяет сквер, который тоже наименовали Агафуровым, в честь Агафуровых, и, соответственно, мы хотим там сделать аналог Песчан-базара, то есть мы долго думали над названием, в Екатеринбурге не зайдет Песчан-базара, то есть поэтому что-то наподобие Урал-Татар-фест будет. И, естественно, не забывая какие-то фольклорные темы, Урал-Рашен-фест и другие мероприятия будем проводить. Команда проекта, почему на них хочу остановиться? Вот здесь я, с бородой, может, узнаете, нет, да только единственный татарин. А потом еще вот Альфинур ниже слева присоединился, все остальные русские ребята. То есть проект имеет значение как культурно-национальное, что мне понятно важно, а остальным важно архитектурно-историческое развитие этой территории, а также еще и развитие городской среды, которая сейчас у нас в больших городах на тренде, чтобы эта территория развивалась в комплексах города. Сделана команда, не буду долго рассказывать, собрали много информации, работают соцсети. Дальше, значит, эта территория является на данный момент центром, о чем говорила как раз моя коллега. Мы не работаем только по Татарской Слободе, потому что она достаточно маленькая. Мы сейчас начали работать по всему кварталу, мы разметили границы, начали работать с администрацией района. Дальше. Мы как раз вот о чем ранее говорилось, сделали, у нас есть и архитекторы, и другие, кто могли анализ провести, провели исследования, то есть каких услуг там не хватает, какие там исторические периоды есть, какая функциональная застройка, какие экскурсии там могут проходить, как и по Татарской Слободе, их давай обратно немножко, так и экскурсии, которые проходят по городу, но могут заходить, в том числе, допустим, РОК Екатеринбург, да, проходит через нашу Татарскую Слободу, у нас там татарская история, но в нашем доме там был товарищ Башвачев, который там и журналист, и РОКом занимался и так далее, то есть там это все переплетается, и когда человек рассказывает про РОК, но при этом рассказывает еще про Агафуру, где звучит татары, да, то есть нам это только в плюс, люди знакомятся параллельно, так сказать, технология вин-вин, как говорится. И самое интересное, что в плане развития благоустройства, мы хотим вшить эту территорию, так как этого недостаточно в городе, в зеленый каркас города. То есть у нас сейчас об этом очень много дискуссий идет, естественно, с одной стороны застройщики, бизнесмены, с другой стороны жители, профессионалы, архитекторы, но мы эту территорию хотим туда включить. Дальше. То есть мы вот эти зеленые коридоры простраиваем от парка к парку, и как раз наша Слобода, она находится на этой территории. Она выглядит, как вы видели на сквере, более-менее, но для совершенства нет предела. Мы хотим ее более современной сделать и наполнить какими-то новыми смыслами. Дальше. Про Татарскую Слободу я рассказал, подробнее, кому интересно будет, найдете меня и, соответственно, подпишитесь на соцсети. Еще у нас есть очевидное место, которое создано специально под Татарский культурный центр. Один из бизнесменов, татар-мусульман, просто выделил свое помещение. Но он выделил с каким условием, что не просто оно там будет у вас, да, бесплатно и просто так. Вы должны наполнить его смыслами. То есть передали это национальной культурной автономии татар, но по сути вот татарская молодежь, Ишан всю повестку там создает. Проводятся там и встречи какие-то, то есть официальные делегации приходят. Это то, что создали. Дальше. То есть здесь татарский разговор, про который я говорил, проходит. Встречали, вот мы, Фарид здесь сидит, в гости приезжал с друзьями. И следующее. Есть пространство, как раз вот про театр или про какие-то другие. Кто знает про Екатеринбург, наверное, слышали про Ельцин-центр. Нам вот удалось в День Татарстана, в столетие, на медиафасаде запустить факт Татарстана. И там проводить тоже можно мероприятия. То есть это абсолютно адекватная демократичная площадка. И в точке кипения там проводился, по-моему, первый межрегиональный турнир по настольным играм. То есть приезжали ребята с Перми, с Челябинска, с Тюмени. И, соответственно, вот таким образом работали.
Вот, или есть центр, тебе знают, что татары, они не только сабантуй могут делать, они могут более интересные, не более интересные, а другие интересные вещи делать. Музей истории Екатеринбурга, когда мы начали архитектурно-исторической темой татарской слободы заниматься, Сергей Каменский, директор истории, присоединился к нам, он там на какую-то четверть башкир или татарин, как он говорит, большинство и на какую-то четверть татары или башкиры, он нас поддержал, но не поэтому, потому что его заинтересовал проект, и мы сейчас с архитектурно-исторической точки зрения с ними сотрудничаем. У них очень большие мощности для этого, чтобы копать в архивах и так далее. Ну и пространство вот это вот, оно абсолютно подходит для каких-то презентаций или других вещей. Следующее. Есть у нас Центр городских практик, Дом Маклецкого, тоже по России известное место. Там есть различные аудитории, которые занимают общественные организации, некоммерческие, и инициативы свои проявляют. Есть коворкинг. Там, когда мы впоследствии не собирались, мы собирались в этом коворкинге тоже по своей рабочей группе, но как это можно реализовать и придумать, тоже вариантов может быть масса. То есть это вот часть, давай дальше. И в целом у нас вот когда мы 13 лет назад начинали, было такое, что проблема, ой, у нас места нету, мы бы нашли, что придумать, или наоборот, мы находим, что придумать, но место не совсем подходит. Проблема не вместе, я бы сказал, не проблема, а задача это что организовать, поставить цели, что нам надо для этого, да, провести аналитику, заняться этим как-то более-менее серьезно. А площадки это уже не проблема. Как чисто татарские места, где у нас только татарские темы проходят, но мне более интересно, чтобы формат, такая формулировка «татары для всех». То есть мы, как правило, вот Сабантуй проводим, да, у нас в Екатеринбурге тоже приходят, конечно, и русские, но, как правило, все равно это татарская тема для татар. И многие вещи только татары понимают. Но вот наш вот этот проект, он нацелен больше даже на общее население города. И, соответственно, чем больше нас узнают, и тем лучше. Потому что сейчас меня, допустим, в соцсетях примелькался по татарской теме. Очень трудно находить в архивах наших какую-то информацию, там, по купцам, кому-то еще. Мне нет-нет, да пишут, я вот эту фотографию нашел, а я вот эту историю нашел. А там, слушай, вот ваш дом, там что-то там граффити нарисовали, разберитесь там и так далее. То есть вот таким образом. И в завершение я еще раз хочу обратить внимание на одну важную вещь про как раз локальную или региональную идентичность. Мы все, независимо от нашей национальности, мы являемся частью вот этой единой ткани города. Мне бы хотелось, чтобы когда вы программировали или вообще задавались этими вопросами, вы вообще представляли, вот в случае с Зябью, мне кажется, очень важно сделать вот этот центр. Но действительно есть очень много помещений, которые просто ждут, что придут люди с предложениями. Вот часть своих проектов я принципиально делаю в разных местах, и многие здесь сидящие тоже делают так, чтобы город и разные части города жили своей жизнью. И ведь вопрос идентичности, он же не вопрос, такой заданной, она не является жесткой. Вообще есть понятие флюидной идентичности, она меняется. Понятно, что там, я не знаю, мы себя ощущаем татарами, да, мы себя ощущаем там жителями города. Но так часто бывает, что мы себя начинаем такими ощущать при встрече с другими, когда я точно понимаю, что я не он. И когда я начинаю собираться, и так часто бывает еще, особенно сегодня в условиях глобализации, когда я собираюсь сама или я сам собираю свою идентичность из разного набора. Кто такой сегодняшний татарин? Это не татарин, который еще был там 30 лет назад или 50 лет назад. Сегодняшний татарин может говорить, а может не говорить на татарском языке, может практиковать и не практиковать, да, например, ислам. Он может делать разные вещи и жить в разных точках земного шара, при этом оставаясь самим собой и идентифицируя себя, с представителем там какой-то. И я хочу, чтобы вы тоже про это подумали, что нет очень жестких фиксированных конструкций, что сегодня они подвижные, и очень важно понимать, из чего мы собираемся каждый раз, понимая и осознавая себя в современном мире. Спасибо. Может, есть какие-то вопросы? Вот те мероприятия, которые вы делаете, в целом нужно для того, чтобы их делать, привлекать сообщество людей. Вот какие есть сложности создания сообщества при том условии, что это госпрограмма? Вот вы сказали, что это
как госорган идет. Не, у нас не госпрограмма, у нас Ну, общественный проект. Нет, вы просто вначале что-то говорили про государственную историю. Вот насколько вообще сообщество с государственной историей реально делает? Ну, если мы не говорим о том, что долой такую-то партию, там, если мы в позитивном ключе продуктивно стараемся сотрудничать, никаких проблем нет. То есть мы, причем вот администрация Ферсетского района сама на нас вышла, когда мы начали активно развивать наш проект, они сами на нас вышли, давайте мы про вас напишем, давайте вы к нам придете. То есть любую помощь готовы оказать. Мы там хотим памятник Агафорову поставить, пожалуйста, вот давайте место выбирать. То есть здесь никаких проблем нет. То есть просто они, у них тоже стереотипы же есть, они думают, что там, ну, большинство общественников, оно так и есть. Они просто что-то хотят и не знают, что хотят. Приходят, там, дайте нам денег или дайте помещение. Надо приходить с конкретным запросом, с конкретной целью. Дайте нам это, дайте нам то. А мы взамен вот это реализуем. Еще вопрос? Нәтиже боларақ просто ясамақшы едім. Шынлап дегенде Инжиде Илдарда татар тілінде сөйлеше ала тұрған кішілер, шығышны татар тілінде ясарға қиын, әмма алар шынлап дегенде бір мисал болып тұра менің тұрмышымда татар тілінде әкірнәп аларының үсе бара. Менә бүгін сұрау аның турында иде. Мен бірнеше нәтиже ясамақшы едім. Біріншіден, вот можно осваивать на самом деле пространство, которое, наполнять их, да, которое является татарским, да, связано с татарской историей, да, но сейчас там находится что-то другое, да, или музей, или какое-то учреждение, да, но можно туда вкрапливать ваши мероприятия. Если это какое-то учреждение, которое закрыто, это может быть частью вашей экскурсии. Иногда даже закрытое учреждение можно взять и попросить, можно ли в какой-то вот такой день зайти и вот показать, вот, я не знаю, какие-то интерьеры, связанные с татарской историей. Это, как правило, это не проблема. Второе, вы можете наполнять пространство, меня шулк даже Ельцин центр на курсе, да, шулай татар темалары белән, сез татар эчтәлеге белән тулландыра аласыз ул киңлекләрне. Һәм безгә чынлап дигәндә еш очракта шундый мәдәни экспансия кирәк, мәдәни экспансия инде позитив яктан инде мин аны әйтәм, бу тәбриз күбрәк термины. Һәм мәдәни экспансия кысаларында, әлбәттә, анда башка шәһәрләрне алсак, кайда татарлар күпкә әзрәк, менә Илдарның мисалы монда, аларның проекты кысаларында башка милләтле профессионаллар, аларга гомумән просто бу кызык, просто прикольно, да, вот Гафурова какая-то другая история, да, не связанная там с купцами-заводчиками, там, да, Демидовыми, да, там медной какой-то истории, да, это вообще какая-то другая интересная история, какие-то другие узоры, да. И вот вы как раз, пользуясь вот этой особливостью татарской темы, можете притягивать в такие проекты культурного программирования, переустройства пространства, втягивать туда людей другой национальности, но профессионалов. Вот. Именно так и надо действовать на самом деле в башка шәһәрләрдә. Чөнки әлбәттә татарлар саны күпкә әзрәк. Һәм менә Самара буенча кызык булса, әйдәгез уйлашыйк алга таба. Вот у вас тоже в городах есть свои городозащитные движения, выходите на них, действуйте совместно с ними. Саратовта да кишле, Саратов бар безнең монда. Уфада да кишле, Оренбургта да кишле. Вот в Уфе, да, вот я вспоминаю пример Эльзы Маулиншины, да, вот может быть как раз и не хватает культурного программирования. То есть это как раз следующий этап, когда сначала борются за памятники, да, когда идет чисто вот такая градозащитная история, и второй момент уже, когда эта градозащитная история наполняется каким-то культурным событийным содержанием, которое становится интересным уже девелоперам, да, который понимает, что здесь чисто сухое жилье поставишь, это одна история, это одна стоимость квадратного метра. А когда ты сюда притягиваешь какую-то культурную историю, это уже другая стоимость квадратного метра, другой трафик, другая стоимость коммерческих помещений.
Вот на этом тоже можно играть. Но это следующий этап, келяси этап. Эти вещи тоже можно сделать параллельно, потому что некоторые думают, сейчас мы сначала, не знаю, приведем в порядок здание, а потом мы будем думать, что там будет. И так часто бывает, что здания стоят в порядке, но они, ну, как бы не нужны. И если, ну, кто-то этим занимается, хорошо, чтобы параллельно было, что вот мы, а вот там можно делать вот это, и тогда быстрее запустится. Поэтому уже пора говорить, что будет в Камал театрында нәрсе белән сандуландыра алабыз, яшәп нәрсә монда булыр. Сили башласам, яна профессионалларны җыя башласам янында, если ты начнешь притягивать тех, кто занимается культурным программированием, так сказать, сформируется уже какая-то повестка, которая будет звучать в СМИ, и потихоньку, это не сразу решается. Все вот решили и дали план на на это выделили денег. Это все постепенная история. Яхшы, рәхмәт бик зур. Әлеге инжегә Илдарга. Біз хәзер сезнең белән обедка китәбез Теннис академиясына. 1 сәгатьтән ровно күрешәбез. Сәгать хәзер ничә?